кардәшләр, каләмдәшләр, китап укучыларыбыз, кунакларыбыз. Без язның беренче көнен быел якташ шагыйрәбез, танылган шагыйрә Клара Булатованың 55 яшенә багышланган бенефис белән 1 мартта башлап җибәрдек. Кичә республикабызда Нәүрүз бәйрәме уздырылды. Һәм районнарда да ул бәйрәм дәвам итә. Менә шушы шартларда дөньяларның авырлыгына, җиңеллегенә карамыйча, без бүген танылган шагыйрәбез, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, укытучы-методист Клара ханым Булатованың 55 яшенә багышланган иҗат кичәсенә җыйналдык. Сезгә килүегез өчен бик зур рәхмәт. Язучы тормышының бер үзенчәлекле ягы бар. Ул үзе телиме, теләмиме, аның язмышы халык язмышының органик бер кисәгенә әверелә. Бу бер яктан язучы өчен зур бәхет булса, икенче яктан аңа гаять зур җаваплылык та өсти. Клара ханым менә шул җаваплылыкны тоеп, аны таланты белән баетып, үзенең фәлсәфи призмасы аша сындырып, халыкка хезмәт итеп яшәүче, янып яшәүче шәхесләребездән. Ә талантны табигать Клара ханымга кызганмаган. Татар әдәбиятында шагыйрь вә шагыйрәләр аз түгел. Әмма чичәнлектә, ягъни импровизаторлыкта Клара белән ярыша алучылар булдымы икән? Ихтимал, юктыр. Бу җәһәттән Казан университетын тәмамлаган чакта, ягъни 1969 елда Клараның диплом эшен бары тик шигырь белән генә язуы турында әйтеп үтмәкче булам. Бу татар теле һәм әдәбияты бүлегендә бүлеге тарихында бердәнбер очрак. Әмма әллә укытучыларның шигырь белән язылган дипломга теше үтмәде, әллә инструкцияләр кысасына бик үк килеп җитмәде, Кларадан проза белән ул дипломны кабат яздыртканнар иде. Әйе, Клара Булатовага шигырь чыгару берни дә тормый. Ул аны бөек Тукай әйтмешли, шылт итсә, шылт итсә дә чыгара. Президиумдамы, өстәл артында дуслары арасында яки җыелышта чагымы, кул күтәреп, туктатып утырган йөк машинасында барамы, теге яки бу вакыйга уңае белән Клара кирәксә дүрт, кирәксә сигез һәм аннан артыграк та юллы шигырьләрне блоклап кына ыргытып тора. Моның өчен кәгазь дә, каләм дә кирәкми, чөнки аның барыбызны да сокландыра, без магнитофон тасмасы дип әйтә торган искиткеч хәтере бар. Ул үз иҗатын гына түгел, классикларыбыз һәм бүгенге каләмдәшләренең иҗатын да хәтерендә тота. Ә тиз генә шигырь язуы җиңелме, түгелме, анысын Аллаһы Тәгалә белән Клара ханым үзе генә беләдер. Кул күтәреп утырган йөк машинасы дигән сүзне ишеткәч, залда утыручы кайбер иптәшләрнең елмаюын, гаҗәпләнүен күрдем. Юк, мөхтәрәм кардәшләр, сез ялгышмадыгыз. Сарман районының Югары Чыршылы авылында 36 нчы елның унсигезенче мартында дөньяга килгән кыз Ләке, Сарман мәктәпләрендә укып белем алганнан соң, язмышын Әлмәт шәһәре белән бәйли. Төзелештә, көнкүреш комбинатында, мәдәният өлкәсендә эшли, ә 62-65 нче елларда Колшәрип мәктәбендә тел-әдәбият укыта. Университетны тәмамлаганнан соң, Әлмәттәге Яңа Кәшер урта мәктәбенә билгеләнеп, мин әйткән йөк машиналарына утырып барып, эшләп йөри. Клара университетка өлгереп җиткән шагыйрә булып килде. Шуның нәтиҗәсе буларак, 67 нче елда аның Язлар алда исемле беренче китабы дөнья күрде. Студент елларында ук китап чыгару хәзерге шагы хәзерге шагыйрьләр күп, кәгазьгә кытлык заманда бик сирәк күренеш. Клара Булатованың укытучылык биографиясе Колшәрип һәм Яңа Кәшер мәктәпләре белән генә чикләнми. Соңгы берничә елын ул икенче номерлы Түбән Мактама урта мәктәбендә укытты. РСФСР Мәгариф министрлыгы тарафыннан укытучы-методист исеме бирелү аның укытучылык өлкәсендәге хезмәтләрен тану һәм бәяләү булып тора. Бүгенге көндә дә ул мактаулы эш эшли, Пионерлар йортында руслар һәм үз туган телләрен бик үк яхшы белмәгән татарлар өчен якшәмбе мәктәбендә дәресләр алып бара. 1967 елда беренче китабын чыгарган шагыйрә бүген уннан артык шигырь китабы, үзәк матбугатта республика газета-журналларында бастырган берничә йөз шигъри бәйләмнәр авторы. Ант итеп әйтәм, Клара бүгенге көндә 20 яки 30 һәм аннан да артыграк китап чыгара алган булыр иде, ләкин, кызганычка каршы, Кәгазь комбинатлары һәм газета, китап нәшриятлары аның шигырьләрен чыгарып өлгерә алмыйлар. Чыккан китаплар саны шагыйрь иҗатында төп күрсәткеч түгел. Бер генә китабы белән үлемсез булган даһилар бар. 50-60 китап белән дә исеме билгесезләр шулай ук аз түгел. Мин тулы ышаныч белән, кулларымны күкрәгемә куеп әйтә алам, дөньяда Клара дигән шәхес, укытучы, хатын-кыз, ир хатыны, ана, ана гына да түгел, талантлы шагыйрә дә бар. Халык күңеленә кереп калган шигырьләре, үткен сүзе бүген яңгырый һәм киләчәктә дә яңгыраячак лирик җырлары бар. Моның белән һәркемгә килешергә туры киләчәк. Безнең Әлмәт якларында Клара Булатова шигырь укымаган бер авыл да, бер клуб та юктыр дип язган иде шагыйрәнең 50 яшенә 1986 елда чыккан Печән өсте исемле китабына Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге лауреаты Гамил ага Афзал. Чыннан да, Клара дәрес бирергә, укучыларның дәфтәрләрен тикшерергә, шигырьләр язарга гына түгел, эшче колхозчылар алдында кырда, клубларда, кызыл почмакларда, тулай торакларда чыгыш ясарга да, колхоз-совхозлар өчен сценарийлар язарга да өлгерә ул. Әйтик, Нәдергә шул авылның килене булган өчен, Яңа Кәшелгә шул авылда озак еллар эшләгән өчен, Миннебай яки бүтән берәрсенә әйбәтләп сорагач кире кагарга уңайсыз булган өчен ризалаша ул. Һәм соңыннан сабыйларча куанып йөри, Эй, туганнар, бер бик изге эш эшләдек бит әле, дип. Кешенең кемлеге хакында сүз алып барганда, еш кына аның шәкертләре бармы соң дип сорыйлар. Бу яктан Клара Булатова горурланып яши ала. Клара аяк бастымы, ул мәктәптә шагыйрьләр мыжлап, шытып чыга, яңгырдан соң чыккан гөмбә кебек. Һәм соңыннан да әдәбияткә, сәнгатькә хезмәт итәләр алар. Аларның кайберләре белән сез әле бүгенге кичә барышында танышырсыз дип уйлыйм. Хатын-кыз өчен 55 яшь тәрҗемәи хәлдә үзгәреш яше. 18 марттан алып, безнең Клара Гариф кызы Булатова да законлы ялга чыгып, япь-яшь пенсионер булып яши башлады. Ләкин язучыларның бер үзенчәлекле хасияте бар. Пенсия сүзе алар өчен шартлы рәвештә генә кулланыла. Шагыйрь күңеле өчен пенсиягә чыгу да, чираттагы ялга китү дә юк, ул хәтта башкалар шикелле авырый да алмый. Ә пенсия акчасыннан Клара ханым баш тарта күрмәсен. Бүгенге көннән-көн яшәү кыйммәтләнә барган бер чорда ачтан үлмәскә ярап торыр. Хөрмәтле иптәшләр, күренекле татар шагыйрәсе, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, укытучы-методист, танылган якташыбыз Клара ханым Булатованың 55 яшенә багышланган бәйрәмебезне ачып җибәрергә рөхсәт итегез. Мин инде сезнең рөхсәт белән хәзер утырып алып барам. Безнең бүгенге тантанабыз, тантанабызны җыр белән дәвам итәбез. Сәхнәгә Тәзкирә Дәүләкәнова чакырыла. Шушы яктан, шушы туфракларыбыз, читтә якта. Иптәшләр, әйдәгез сәхнәгә юбилярның үзен чакырыйк. Хәерле кичләр. Саумысыз, дусларым, туганнарым, үзем дә сөйгән, мине дә ярата торганнарым. Йә, менә тагын күрештек. Күрешүләр хәйран булсын, бүгенге очрашуда бер уртак бәйрәм булсын. Сезнең җылылык өстәлсен язларның ямьнәренә, рәхмәт килүегез өчен минем бу бәйрәмемә. Иптәшләр, күреп торам, һәм миңа килеп әйтүчеләр дә күп булды. Бүген Клара ханымны яратып килүчеләр, котларга теләүчеләр шулкадәр күп, мин аларның хәтта барсына сүз биреп бетерә дә алмам. Ләкин кулымда власть булудан файдаланып, үземнең сүзне әйтмичә ярамас. Чөнки Клараны әле ветераннар советы кулына тапшырганчы, ул безнеке, анда тапшырсак та барыбер безнеке булып калачак. Менә безнең язучылар Кларага шундый теләкләрен җиткерәләр. Теш тырнагың белән үрмәләдең шигърият кыясына, сандугач булып урнаштың бөркетләр оясына. Бусы эпиграфы. Магнитофон кебек синең хәтер, ЭВМның олы туганы, чәчләр йолкып елардай чакта да җырлый көлә бии торганы. Тасмасына барда сыеп беткән сандугачның җыры урманы, магнитофонның хәтта майорга да нәрәт бирә ала торганы. Магнитофонның да әле ниндие син, яна көя сөя торганы, иманыңны адаштыра алмады дөньяларның кара томаны. Сандугачлар басып тибрәткәндер ал таңнарда синең бишегең, җырдан яралгандыр газиз җаның, игелеген күр син эшеңнең. Ошбу дөнья шифа җиле белән гел иркәләп торсын бәгырең, иҗат итеп, янып көеп яшә пенсияңнең белеп кадерен. Иптәшләр, безнең менә язучылар оешмасында шундый бер гадәт бар. Ни дә булса бүләк итү. Менә бүләк итәр өчен әллә ниләр эзләп-эзләп карадык та, таба алмагач, ГДР фарфорыннан эшләнгән чынаяклар шунда. Бер бизәнеп җибәрсә, 20-30 елга яшәртә торган бизәнү приборлары һәм аягына киюгә җирдә икәнен дә сизмичә биетә торган менә шушы аяк киемнәрен һәм барысын да санамыйм, иптәшләр. Клара алмаска булды, Фәрит Гыйльмигә кире бирде. Иптәшләр, Клара ханымны котлап, шактый гына телеграммалар килде. Әнә тегендә өстәл тулы. Ләкин мин сезгә берничәсен, берничәсе белән сезне таныштырып китәргә уйлыйм. Многоуважаемая Клара Гарифовна, от всей души поздравляем вас со славным юбилеем, желаем вам крепкого здоровья, весны, улыбок, бодрости духа и творческого горения. Союз писателей плюс 130 рублей премиальных от нас, дип язганнар. Шулай ук безнең юбилярны Сөембикә журналы котлый. Әлмәт Минзәлә театры исеменнән безнең Әлмәттә эшләп киткән артистларыбыз, аның режиссеры Ленар белән Гөлсимә ханым котлый. Һәм өстәлдәге хат, котлауларның географиясенә күз салсаң, анда Ленинград, Кыргызстан, тагын әллә кай төшләр бар. Мин барсын да укып тормыйм, сез аны болай да аңларсыз. Иптәшләр, хәзер сүзне котлау өчен Әлмәт шәһәр һәм район советлары, КПСның шәһәр комитеты исеменнән безнең җаваплы иптәшләр килделәр. Менә алар арасында КПССның шәһәр комитетының икенче секретаре Фәрит Миннебаев әфәнде, район советы башкарма комитетының рәис урынбасары Мохтар әфәнде Гарипов һәм Әлмәт шәһәр советының мәдәният бүлеге мөдире Халидә ханым Рахим, Халидә Рахимовна, сүзне аларга бирәбез. Рәхимҗановна. Мин белгән кадәресе. Кадерле иптәшләр, туганнар, дуслар, абыйлар, апалар, энеләр, сеңелләр. Бүген шушы үзебезнең татар театры бинасында милли телебездә шушындый зур җыелыш алып бару, мин уйлыйм инде, безнең өчен бик зур куаныч. Инде шушы залда, шушы үзебезнең театр бинасында Клара ханым Булатованың тавышын ишетү безгә бәхет өстенә тагын бер бәхет. Сарман ягының моңнарын үзе белән алып, Әлмәт районына килеп, Кешер авылында эшләп, Яңа Кәшер авылында озак кына еллар укытучы булып эшләп, ул инде безнең Әлмәт районы өчен һәм башка шәһәребез өчен күп кенә укучылар тәрбияләп үстергән кеше. Аның бүген зур бәйрәме, аның юбилее, аның бүген бик бәхетле көне. Шушы бәхете аның тулырак булсын дип, Әлмәт шәһәр партия комитеты исеменнән, район башкарма комитеты, районның башкарма комитеты исеменнән һәм шәһәребезнең башкарма комитеты исеменнән безнең почетлы грамотабыз бар. Шуны аңа бирергә рөхсәт итегез. Иптәшләр, безнең кечкенә генә бүләгебез дә бар. Бүләкләрне район советы һәм шәһәр советы тапшыра. Инде Клара апабыз пенсиягә чыккач инде хәзер каты итеп чәйне эчеп, тагын да безнең милләт өчен чәй эчкәч бит баш эшли инде ул, йокы килми, күбрәк язсын инде тагын да. Аңа инде үзенә иҗат эшендә зур уңышлар телибез. Мохтар Мөнирович эше бик былт-былт итә, нәрсә анда? Моны индийский чәй генә дә. Рәхмәт, туганнар. Хәзер сүзне тәбрикләү өчен район мәдәният бүлегенә бирәбез. Иптәшләр, Клара Гарифовнаның бенефисын без инде башта район культура йортында 1 мартта үткәргән идек. Хәзер инде без берничә кеше аны тәбрикләр өчен килдек. Хөрмәтле шагыйрәбез Клара Булатовага. Сәхнә шигъриятне бәйләүче җан дуслар күңеленнән, иҗади кайнар теләкләр район мәдәният бүлегеннән. Шушы җирдә, шушы туфракларда бөек итик иҗат хезмәтне. Язсын сезгә безнең белән бергә каршыларга 90-100 яшьне. Туган җиргә, кешеләргә күчсен сезнең сөю, сезнең мәхәббәт. Өянкеләр җылап, таллар җырлап, әйтсен сезгә бары мең рәхмәт. Ныклы сәламәтлек, озын гомер юлдаш булсын сезгә гомергә. Иҗат хезмәтегез чәчәк атсын, яшик әле шулай гел бергә. Район мәдәният бүлеге хезмәткәрләре. Үскән шөкутыгын, үскән. кич. Һәммәгездә хәерле кич, Клара ханым. Менә мәдәният бүлегенә вакытны бик әз бирәләр. Алай да без мин, ягъни бенефис вакытында да котлый алмаган идем, чөнки әзрәк ял итү нияте белән ял йортында булып калдым. Шуңа үкенечкә калмасын дип әрсезләнеп булса да иремә ияреп сәхнәгә чыктым. Клара апаны бик тә котлыйсыбыз килә. Клара апа турында безнең Клара апа дип якын итеп әйтүебезнең моның сере бар, чөнки без инде алар белән гаиләбез белән дә, хезмәтебез белән дә аралашып беткәнбез. Бөтен мәгънәсе белән әйткәндә шушылай инде без алар белән тыгыз элемтәдә торабыз һәм моның белән без бик тә шатбыз. Ашыга-ашыга сөйләгәч калтырата, гафу итегез, зинһар. Хәзер инде шушы гаилә дәге Клара апаның бүген инде олы бәйрәме көнне безнең икебезнең исемнән һәм халык театры исеменнән дә аларга озын гомер, Клара апага бигрәк тә Нәфискә сабырлык теләп, Клара апага озын гомер теләп, шулай ук матур киләчәк теләп, шушы аралашырга озын озак еллар буе бергә-бергә яшәргә дигән теләктә калабыз, Клара апа. Хәзер тагын бер генә сүз әйтеп китәм инде, чыккан-чыккан. Клара апа, менә безнең Булатны име бер ничә еллар дәвре инде, бер 5-6 еллар гына бар кимендә армиягә озатып кала. Яшьләр китә армиягасы белән. Менә Булат армиягә китә дә бара, мин ялгыз утырам да калам. Клара апага зарланып шалтыратам. Клара апа, зинһар армиягә озатмагыз инде минем иремне. Аның бит әле 3 баласы да бар дигән. Әйеме? Военкомат җибәрсә инде бәлкем пособие сорап булыр иде. Клара апа армиягә озатып калгач бит пособие сорап булмый. Шуңа күрә мин аңа үпкәләргә тотынсам телефоннан ул миңа бик матур гына әйтеп аңлата. Зөһрә, тынычлан инде. Менә матур Кытай музыкасы бара. Бик матур иттереп хәзер кинода Кытай музыкасы бирәләр. Шуны тыңлап тынычлан син. Булатың бер кайтмаса бер кайтыр, исән-сау йөреп кайтыр. Тыныч бул. Мин сиңа Нәфисне 2 сәгатькә булса да биреп торырмын, Аллаһ бирсә ди. Менә шулай итеп без Нәфис белән икебез хәзер Клара апа белән Клара апа Булатны армиягә озатып йөргән арада без Кытай музыкасы тыңлап утырырга мәҗбүрбез. Алдагы көндә дә шушы Кытай музыкаларын җырларга, Булатның армиядан әйләнеп кайтуын теләргә, теләп калабыз инде. Шулай ук тагын бер кат Клара апа һәм Нәфискә икесенә бергә тигез гомер, ак бәхетләр, матур иртәләр телибез. Бик ашыгып кына икебезнең уртабызга салып, бик матур иттереп шаян такмаклар, шаян куплетлар җыеп, җылы килеш, кайнар килеш кенә алып килдек. Чөнки без аны икебезнең арабызга кыстырып йокладык хәтта. Шагыйрәбез Клара Булатованы зур бәйрәме белән олылап, нәфис дустыбызның хәленә кереп, сабырлык теләп, куплетлар. Рәхим итегез, шушыны башкарабыз Питрәч таласы көенә. Алтыным дип уяналар, Әлмәтнең иртәсендә бер-берсенә пар килгәннәр мәхәббәт өлкәсендә. Мәктәп, союз, очрашулар, иҗтимагый үзәге, ну түзсә дә түзә икән нәфис дусның йөрәге. Мәктәп, нәфис очрашулар, иҗтимагый үзәге, ну түзсә дә түзә икән нәфис дусның йөрәге. Рәхмәт. Шигырь яза, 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 талмасын ла бармагың, төнлә шигырь яздыра шул яшьли сөйгән ярларың. Уф дип җаным сулама, ут кабыныр суларга, шагыйрәгә гыйшкың төшкәч ялгыз кала йокларга. Уф дип җаным сулама, ут кабыныр суларга, шагыйрәгә гыйшкың төшкәч ялгыз кала йокларга. Алтыным диеп иркәләп, Шайгырга сала сөюнең прогрессив ысулларын. Әлмәтнең урамнарыннан бергә узарсыз әле, пенсиягә чыга җаның сөеп туярсың әле. Әлмәтнең урамнарыннан бергә узарсың әле, пенсиягә чыга җаның сөеп туярсың әле. Эштә янган шагыйрәгә никакой вакансия, пенсиягә озатмагыз, бу бит провокация. Мәктәп, союз, очрашулар, иҗтимагый үзәге, ну түзсә дә түзә икән нәфис дусның йөрәге. Уф дип җаным сулама, ут кабыныр сулларга, шагыйрәгә гыйшкың төшкәч ялгыз кала йокларга. Мәктәп, союз, очрашулар, иҗтимагый үзәге, ну түзсә дә түзә дусның йөрәге. Кемнәр анда гармун тарта? Кемнәр баян шыңлата? Кемнәр китә кайсы якка? Кемнәр кемне озата? Баян уйный, тальян шыңлый, туктап тормый явымнан. Урам-урап гармун тартып, яшьләр китә авылдан. Кемнәр китә, кемнәр кала? Ә ераккамы? Озакка! Яшьләр китә армиягә, кызлар җырлап озата. Гармунчыларына кия, Алсадинның алларын шул, Алсадинның алларын. Синнән башкаларны сөймәм, тыныч булсын җаннарың. Синнән башкаларны сөймәм, тыныч булсын җаннарың. Эх, Абдырәзак карап торасың, әйдә, сиптерә янсын йөрәкләре, давай. Эх, акыллы күлмәк буй күр, яңа торсам кимидер, яз кайтмаса көз кайтырбыз, ятлар белән йөрмидер. Яз кайтмаса көз кайтырбыз, ятлар белән йөрмидер. Молодец, Абдырай, молодец, әйттең алайша. Кайтырбыз дип яталар, ялгыз калган ярларын. Синнән башкаларны сөймәм, тыныч булсын җаннарың. Ераккамы, озаккамы китә сөйгән кешегез? Вәгъдә биреп озатканнар, вәгъдә бозмый көтегез. Баян уйный, тальян шыңлый, сабан туйда кебекләр. Урам-урап гармун тартып, җырлап йөри егетләр. Эх! Кайтмасадай, кайтырбыз абызыкайлар. Киткән казлар кайтмасадай, кайтырбыз абызыкайлар. Эх, эх, яшәгән үтәйе дигеләре үтикәйене белсәң иде шул. Үтикән чакыталай тотып алып, кирәген бирсәң иде. Эх, үтикән чакыталай тотып алып, кирәген бирсәң иде. Кайтырбыз дип яталар кайгылы әнкәйләрем. Еллар тыныч кына торсын, кайтырсыз бәбкәйләрем. Ераккамы, озаккамы, кузгала балалары. Хәерлегә юрап юлны озата аналары. Баян уйный, тальян чыңлый, туктап тормый явымнан. Тынычлыкны сакларга дип, яшьләр китә авылдан. Без авылдан киткән чакытай күтәрелде тузаннар шул дөнья хәлен белеп булмый сау булыгыз туганнар. Дөнья хәлен белеп булмый сау булыгыз туганнар. Безнең шәһәребез үзенең тууы белән кара алтынга бурычлы. Һәм кара алтын аркасында туган шушы шәһәр белән. Форсаттан файдаланып, гафу итегез. Менә кешегә Нур бер сүз әфәнде. бирсәң шулай ул. Гафу итегез. Форсаттан файдаланып, үземнең үземне дә алып калыйм әле. Менә монда бер бераз гына шаян, шаян шигырьләр бар иде Клара ханымга. Сезгә укыйсы китәсе килә инде. Шагыйрәбез Клара Булатова. Кереш сүз. Инде ничә тапкыр тальян тартып, армиягә китәм, туганнар. Алтынчыга барсам, ялганчы, дип, биш мунчадан ахыры куарлар. Бишкә ярыл, ләкин аңа ияр. Булса икән чибәр яшь чагы. Фирмаларда аның шигырьләрен сыерлар да сөйли башлады. Ул кырларда басып сүз башласа, комбайннар әзер туктарга. Бер карашы булса урманнарда, икенчесе ямьле кырларда. Рухланып шушы хозурлыкка кемгә багышлый ул җырларын? Сагынамсың сарман ләкеләрен, Чәпчи Валентина кочагын? Сарманнарга кайта шагыйрәбез, әллә әлмәтләрдән туйганмы? Ләкеләрдә әллә Лаксандра түти майлы коймак пешереп куйганмы? Яшьлек эзе калган тугайлардан бәйләм-бәйләм шигырь җыяр ул. Улы белән йөргән болыннардан оныгы белән тагын узар ул. Шагыйрәбез иптәш Булатова, сезгә пенсиядә әле озак ятасы. Армиягә китеп туйдым, җитте, инде килә җырлап кайтасы. Булат өлешенә кереп сөйли башлавымнан безнең нефтьчеләр сизгәннәрдер инде сүзнең аларга биреләсен. Хәзер сүзне нефтьчеләргә бирәбез. Сәхнәгә аларны чакырабыз. Хөрмәтле иптәшләр, менә мин сезгә әйткән идем, бүгенге кичәдә әле сез Клара ханымның кайбер укучылары белән танышырсыз дип. Һәм мөгаен сүзне Кларада укыган кеше буларак Татнефть берләшмәсенең генерал директор урынбасары, ярдәмчесе Ришат Әбүбәкиров әфәнде сөйләр. Хөрмәтле иптәшләр, хөрмәтле Клара Гарифовна. Бүгенге көннәрдә иҗатыгыз, талантыгыз, җәмәгать эшчәнлегегез яңа биеклеккә, яңа офыкка күтәрелгән, тагын язлар кояшында үрелгән чорда сезне Татарстан нефтьчеләре исеменнән ихлас тәбрик итәргә рөхсәт итегез. Клара Гарифовна, сезнең иҗат эшчәнлегегез безнең төбәк нефтьчеләренең героик эшләре белән бер чорда, бер дәвердә башланды. Бергә үрелеп үсте. Сезнең күп санлы нефтьче геройларыгыздан үрнәк, гыйбрәт алдылар, алар белән чын күңелдән горурландылар. Сезнең мәгариф өлкәсендә ару-талуны белмәгән изге хезмәтегез яшь буынга, булачак нефтьчеләргә тәүфыйк, түземлелек, авыр героик эштә җиңү рухы, табигатыбыз кешеләрегезгә мәхәббәт, әдәп тәрбияләделәр. Клара Гарифовна, матур, тирән эчтәлекле әсәрләрегезне хөрмәт итәбез, яратып укыйбыз. Киләчәктә дә актив иҗат итсәгез, хезмәт кешесен бигрәк тә хатын-кызларыбызны олыласагыз иде. Сезне олы бәйрәмегез белән кайнар котлыйбыз. Чын күңелдән озын иҗат гомере, сәламәтлек, гаиләгездә иминлек, бәхет телибез. Шигърият чишмәләрегез саф булсын. Әле бик озак еллар халкыбызга хезмәт итсен. Нефть, Татарстан нефтьчеләре исеменнән бу адресный папкага кул куйганнар Татнефть берләшмәсе генераль директоры Иптәш Галиев һәм профсоюз комитеты рәисе Иптәш Мәгдиев. Сезгә шушы үзебезнең алып килгән бүләкләрегезне тапшырырга рөхсәт итегез, Клара апа. Җәмәгать, шушы булган паузадан файдаланып, мин дә берничә сүз әйтеп китим әле. Клара Гарифовна, сез бер дә инде хәтерегез калмасын, бүгенге шушы сезнең иҗат кичәгездә безнең җитәкчеләребез Ринат Гимадеевич та, Шәфәгать Фәгразович та тәбрикли алмады дип, алар бүгенге көндә чит илләрдә бик кирәкле эшләр белән йөриләр. Шушы бик җаваплы миссия безгә тапшырылды. И без моңа рәхәтләнеп риза булдык. Мин бигрәк тә. Ник дип әйткәндә, мин Клара апаның әле аны как шагыйрә буларак кына түгел, ә үземнең укытучым буларак та беләм. Әйе, 4 ел дәверендә Яңа Кашыр урта мәктәбендә ул безгә татар теле һәм татар әдәбиятын укытты. Бүгенге көндә дә без аның дәресләрен бик рәхәтләнеп искә алабыз. Аның дәресләрендә һәрвакыт программадан гына чикләнеп калмый иде, һәрвакытта программадан тыш әйберләр дә һәрвакыт үтә идек һәм авызны ябарга да онытып, кайвакытта дикъкать белән тыңлый идек. Безнең классның яртысы, Клара апа, сезнең тәэсирдә шигырьләр яза башлады. Без яшьрәк вакытта, мәктәптә укыган вакытта иң популяр җырларның берсе Коңгыраулар җырын җырлый идек. Без бит инде бәләкәйрәк вакытта мәктәптә укыганда шуыракта булабыз, бигрәк тә малайлар. Дәресләрдән дә качкалый идек. Но төгәл итеп әйтә алам, җәмәгать, Клара апаның дәресеннән бер генә качкан кешене дә хәтерләмим. Бу үзе бик күп нәрсә турында сөйли. Клара апа, сезгә барысы өчен дә, сез биргән барлык дәресләр өчен дә, тормыш дәресләре өчен дә сезгә бик зур рәхмәт. Сезгә сәламәтлек, зур бәхетләр, гаиләгездә, тормышыгызда, иҗат эшчәнлегегездә барлык барлык уңышлар телибез. Ураллар урамадык, Байкаллар айкамадык. Кая инде Урал, Байкал, Казанда да калмадык. Бер мәктәпкә беректек тә укытырга тотындык. Шайтан белсен, әллә оттык, әллә инде отылдык. Нәрсә таптык, ни югалттык, кем бәяли, кем белә, кемнән дә гафу сорамыйм, кичерсен гомерем генә. Елларын барлап карыйм да, кичерә гомерем юлы. Үземнең шушы дөньяда бәхетем тулы, олы. Шушындый шәкертләрем бар. Аларда хыялларым, алар күрер, алар таныр үземә язмаганын. Хөрмәтле иптәшләр, Бүгенге кичәдә без бик бәхетле минутлар кичерәбез. Менә иң беренче яңгыраган җыр да Клара ханым сүзләренә үзешчән композитор һәм соңыннан ул баянда аккомпанировать итте. Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Рәис Нәгыймов музыкасы иде. Ә хәзер Юл өстендә үсеп тора Әлмәтем чыршылары. Чыршыларны мактап җырлар Илемнең чыршылары. Әлмәтем сине сагынам, Зәңгәр чыршылар барга. Сагынам сине, сагынам, Сөйгән ярым да анда. Әлмәтем сине сагынам, Зәңгәр чыршылар барга. Сагынам сине, сагынам, Сөйгән ярым да анда. Әлмәт дигән шәһәремнән Гөл сокланып үтәләр. Шәһәр белән горурланып Чыршыларым үсәләр. Әлмәтем сине сагынам, Зәңгәр чыршылар барга. Сагынам сине, сагынам, Сөйгән ярым да анда. Әлмәтем сине сагынам, Зәңгәр чыршылар барга. Сагынам сине, сагынам, Сөйгән ярым да анда. Кайтам инде Әлмәтемә, Шушы салкын кышларым Анда мине көтеп тора Ак карлы чыршыларым. Әлмәтем сине сагынам, Зәңгәр чыршылар барга. Сагынам сине, сагынам, Сөйгән ярым да анда. Әлмәтем сине сагынам, Зәңгәр чыршылар барга. Сагынам сине, сагынам, Сөйгән ярым да анда. Сагынам сине, сагынам, Сөйгән ярым да анда. Сагынам сине, сагынам, Сөйгән ярым да анда. Клара шигырьләрендәге ләкедән дә вәкилләр бар. Кадерле Клара Гарифовна, кадерле әлмәтлеләр, килгән кунаклар. Бүген Клара Гарифовна карыйсың да, аның һаман да яшь, матур, сөйкемле булуына, дәрте дәрманының ташып торуына сокланмый булдыра алмыйсың. Мөгаен, бу халәт аңа күңеленең матур булуыннан, гомере буе шигърияткә гашыйк булуыннан килгәндер. Әйе, Клара Булатова сезнеке генә түгел, ул безнеке дә әле. Ул Сарман районында туып үскән. Аның бала чагы, яшьлек еллары Сарманда үткән. Һәм менә нәкъ шул чакта Сарманда Клара Гарифовна күңелендә кешелеклелек, миһербанлылык, намуслылык сыйфатлары салынгандыр. Һәм менә нәкъ шул чакта Сарманда Клара Булатованың күңелендә иҗат дәрте кабынгандыр. Һәм менә бүген бер кеше дә әйтә алмас. Клара Булатованың шагыйрә булып китүенә, мөгаен, Сарманның зәңгәр таулары сәбәпче булгандыр. Минем тагын бер бик матур сыйфатын әйтеп китәсем килә Клара Гарифовнаның. Аны менә берәр кичәгә, бәйрәмгә чакырам дисәң, бер җөмлә белән бер тапкыр хәбәр итү җитә. Ул сәгате минуты белән килеп җитә. Шигырен сөйли. Һәм менә бүгенге көнгә хәтле Клара Гарифовна Сарман халкын тәрбияләүдә үзеннән хәлиткеч өлеш кертә. Хөрмәтле Клара Гарифовна, сез бүген сүзләрнең иң матурына, теләкләрнең иң изгесенә лаек. Һәм алар инде бик күп әйтелделәр. Һәм алар әле бүген генә түгел, иртәгә дә әйтелерләр, берсе көнгә дә әйтелерләр. Рөхсәт итегез, мин сезгә барлык Сарман халкы исеменнән бик олы рәхмәтемне җиткерәм. Без сезгә сәламәтлек телибез. Бәхетле булыгыз. Менә шушындый матур тормышыгызның, иҗатыгызның куанычын әле озак еллар буена күрергә насыйп булсын иде. Бик зур рәхмәт сезгә. Иптәшләр, Бусы шагыйрь Дамир Гарифуллин. Иптәшләр, без инде Клараны һаман да Сарманда яшәгән кебек хис итәбез аны, чөнки Әлмәткә беренче йортны Сарманның Иске Әлмәт авылыннан килгән кеше салган. Ул күп еллар эшләгән Яңа Кәшергә дә безнең Иске Кәшердән килгән кеше йорт салган. Ләкин җырлы Сарман ягыннан аңа шигъри теләкләребезне әйтмәсәк, түгәрәк булмас кебек иде. Клара ханым, юбилеең белән тәбриклибез, сүрелмәсен бер дә дәрт-дәрман, йөзгә кадәр яшә, йөзгә кадәр, сарманнардан сиңа шул фәрман. Каран елга ярларында калган ялан тәпи йөргән эзләрең, Лаксандра апаң көтә сине, тәрәзәдән алмый күзләрен. Зәй буйлары, Усай урманнары сине сагына, һаман сагына. Кайткалап тор әле Карамалы, Түбән Ләшәү, Ләке ягына. Башлап язганың да Сарманда ич, яшьлек язларың да Сарманда. Туган ягың һаман иҗатыңа өстәп торсын дәрт тә, дәрман да. Баш аягы, җаны, тәне белән шагыйрә ул безнең Клара. Татар дөньясына күпме еллар ямь бирә ул безнең Клара. Изге җирдән, изге туфрактан ул, бар булмышы белән халыктан. Туфаннары булган изге күккә йолдыз булып ул да калыккан. Мизгелләрне шигырь итә дә ул, үзенчә бер бәйрәм иттерә. Кешеләргә шатлык бүләк итә, илһам бирә, назлар китерә. Гел кояшка карап тора булыр хәтереңнең тәрәзәләре. Печән өсте уза, хәзер инде урак өстен көтәселәре. Язлар алда, җәйләр җитсә диеп, хыялланып көннең көнендә, шигъриятнең гаять авыр йөген күтәреште ул да иңендә. Лирикадан башка Клара юк. Кларасыз бармы лирика? Ничә еллар инде, ничә еллар татар өчен алар бер икән. Гомер буе шулай була күрсен, бу теләкләр ихлас йөрәктән, Клара да, туган халкыбыз да изге җирдән, изге туфрактан. Иптәшләр, мин Клара белән беренчедән О хәрефен өйрәнә башлаганчы дус булып, җылан тәпи йөргән вакыттан ук дус кеше инде. Шуңа күрә ерак Ләкедән, аның Александралары яныннан, Җапай тмәпиләреннән, Мәтүр карчык Рузасы ансы үзем. Менә шулардан бик күп итеп сиңа Ләкенең бөтен керәшеннәреннән бик күп итеп сәлам алып килдем. Ураза аендагы керәшен сәламе гомерне озынайта ул. Нәрсә әйтим? Безнең Игәнәнең буйкайлары карлыган пешмәслек җир түгел, сагынганнар саен нәфис. Клара, сез кайтыгыз. Ләке бит ул ерак җир түгел. Клара белән без гомергә саф мәхәббәт турында хыялланадыр идек. Кайсы гына кыз шуны хыялланмагандыр. Аллага шөкер дип әйтәм, Клара да үзенең ярын тапты. Мин дә үземнекен Тимәфиемне таптым. Менә шушының шикелле матур итеп сез дә шушылай кочаклашып яшәгез, яме? Хөрмәтлебез Клара апа, җырын китердек. Рәхим итегез. Безнең игәнәнең лә суларны да игәнә буйлары бетерер. Ташла диләр игәнә буйлары ла. Күгесләренә шуны да ла күрербез. Ходай бәхетләребезне ким язмаса игәнә буйларында. Гомерләргә бергәлә йөрербез. Гомерләргә бергәлә йөрербез. Хәзер сәхнәгә Казаннан килгән кунагыбыз, Клара ханымның укучысы, яшь ленинча түгел бит инде ул, хәзер Сабан туй дип атала торган балалар газетасының әдәбият сәнгать бүлеге мөдире Атлас Гафиятовны чакырабыз. Хөрмәтле иптәшләр, якташлар, каләмдәшләр, дуслар, туганнар. Клара апа Булатова турында, аның иҗаты турында, шәхесе турында сүз әйтү авыр да, җиңел дә. Авыр шуның өчен, чөнки бу иксез-чиксез иҗат турында әле бер генә әдәбият галименең дә, бер генә шагыйрь язучының да җылы, тулы итеп сүз әйткәне юк. Һәм тикшергәне дә юк. Чөнки докторлык диссертациясе булмаса да, кандидатлык диссертациясе инде язылырга тиеш бу иҗат турында. Ә бит уйлап, күздән кичереп карасак, без ул иҗатта нечкә лириканы да, бары хатын-кыз гына әйтә ала торган кичерешләрне дә, Кол Галиләрдән үк килә торган фәлсәфи тәкъбирләрне дә, Туфандагы кебек олпатлыкны да, сәяси фикерләүгә этәрә торган юлларны да очратабыз. Икенче яктан, бу иҗат турында сүз әйтү җиңел. Чөнки шигърият бар, Клара Булатова дигән шагыйрә бар, аның кешеләргә әйтер сүзе бар. Инде артка таба гомер юлына бераз әйләнеп карасак та буладыр. Бүгенге кичәне минем юбилей кичәсе дип әйтергә телем әйләнми. Уйлап тапканнар бит шундый ямьсез сүзләрне. Лаеклы ялга чыгу имеш, пенсиягә китү. Мин бүгенге кичәне Клара апага бары 55 яшь кенә дип әйтәсе килә һәм ул бүген яшьлеге белән саубуллаша. Инде гомер юлына әйләнеп карасак, аның шактый гыйбрәтле юл узганын күрербез. Дистәләгән китап чыккан, йөзләгән балаларга белем бирелгән. Менә бүген сез күреп киттегез инде аның укучыларыннан. Һәм олы юлга чыгарылган бу балалар бүген залда да утыралар. Аларның ярты зал алардан тора дип әйтергә була. Һәм алар кем генә булып эшләмәсеннәр. Нефтьчеләрме алар, ташчылармы, игенчеләрме, алар безне шагыйрә Клара апа Булатова укытты дип әйтә алалар. Бүген шул укучылар исеменнән һәм Казандагы газета журналлар исеменнән, Язучылар союзы исеменнән минем Клара апаны юбилее белән котлыйсы килә. Һәм шуны әйтмәкче булам, безнең алган бүләкләр дә бар иде. Язучылар союзы тарафыннан һәм газета журналлар тарафыннан мин чыгып киттем турыдан, Кама аркылы, ә теге язучылар Мәдинә Маликова белән Рәшит Әхмәтҗанов поезд белән әле һаман әлегә кадәр килеп җитә алганнары юк. Моны бары язучылар гына эшли ала, язучыларга карата. Без Шулай булгач, без ышаныйк, аларның контейнерлары да үзләре дә килеп җитәр. Бәлки, контейнерлары гына килеп җитәр, үзләре килеп җитә алмаслар. Шуның өчен мин Клара апага исән саулык, озын гомер һәм үзе әйтмешли, күргәне, күрелмәгәне бар да алда әле. Һәм газета, журналларда сез аны укырсыз. Сәхнәгә яраткан җырчыларыбыз Валентина һәм Илфат Исламовларны чакырабыз. Баянда Рәис Нәгыймов. Җилләр ничек замана шулай, без дә бергә шулай бәйләнгән килеп. Кабул була теләк, шулай ике йөрәк, чын ихластан аны әгәр теләсә. Төннәр бергә янсын, таңнар бергә атсын, гомер бергә узсын, соңгы көнгәчә. Төннәр бергә янсын, таңнар бергә атсын, гомер бергә узсын, соңгы көнгәчә. Җилләр миҗе тауга, йолдыз якты айга, кояш безнең җиргә бәйләнгән кебек. Минем тормышымда, минем язмышыма, синең язмышыңда бәйләнгән килеп. Минем тормышымда, минем язмышыма, синең язмышыңда бәйләнгән килеп. Син, Нур, бигрәк әкәмәт, алар бу халык әле менә. Юк, Әхәт Әхмерович, мин сине әллә ничә иттереп күрәм. Шулай әле мин сине бер генә итеп күрәм. Син уж Күрмер чакларым алда. Молодец. Председатель кеше шулай утырырга тиеш ул баштан. Менә Сарман керәшеннәре дә чыгып сөйләделәр. Әйе. Менә мишәрләргә генә сүз юк. Менә мин мишәрләр исеменнән килдем, җәмәгать. Әйе, Аксубай тирәсенә без Чистай башкалабыз безнең шуннан. Менә бу әле Сарманнан килгән кешеләрне дә, нефтьчеләрне дә мин перестраиваться итмәгән кешеләр дип саныйм, чөнки бер көтү булып килгәннәр. Ул замана узды инде хәзер, бер үзең киләсең дә менә үзең сөйлисең. Хөрмәтле дуслар, мин Клара ханым да димим, Клара туташ та димим, майордан да курыкмыйм, чөнки ефрейтор Гатауллин белән ул әле 1956-57 елларда второй поселокның клубларында, баракларда халыкка хезмәт күрсәтеп йөргән кешеләр без. Шулай булгач, майордан без курыкмыйбыз, шулай бит, Клара. Әйе. Хөрмәтле дуслар, менә мин озак итеп сөйләргә һич тә уйламыйм, әмма ләкин бер-ике сүз әйтәсем килә. Бүген менә бу өйдә зур бәйрәм. Зур бәйрәмнәргә бәйрәм. Чөнки Кларага бүген яшен әйтмибез, әле 55 кенә, 55 кенә. Чөнки ирләргә 70 яшь, урта яшь, хатын-кызга 55 яшь, урта яшь. Шулай булгач, әле урта яшьтәге бер чибәр хатын әле ул безнең Клара. Хөрмәтле туганнар, менә бу юбилейга килгән кешеләр барысы да аны яратып килгән кешеләр. Мин үзем заманасында шигырьләр укырга бик ярата идем. Минем яраткан шагыйрьләрдән Габдулла Тукай, Һади Такташ, чөнки аларның шигырьләре чылтырап аккан чишмә тавышлары чыгарып, Салих Сәйдәшевнең музыкасының моңнарын чыгарган шигырьләре бар. Шулай ук Муса Җәлилне яратам мин, шулай ук Сибгат Хакимне яратам мин, шулай ук Саҗидә Сөләйманованы һәм шулар белән бер рәттән киләчәктә татар халык шагыйрәсе булачак. Аның исемнәре менә безнең район мәдәният йортына бирелергә тиеш икән, мин көн кебек беләм. Аннан Әлмәтнең бер урамына, менә второй поселокның урынына салынган бер урамга Клара Булатова дигән исем биреләчәге көн кебек ышанып, аңа үзебезнең бүләк тапшырам. Җырчыбыз Инсаф Исламовны чакырабыз. Иптәшләр алмаштыруны сорыйлар. Үзешчән композитор Роберт Андреевны чакырабыз. Робертның эшкә китәсе бар икән. Хөрмәтле иптәшләр, хәерле кич. Мин үземнең тормышымда, үземнең тормыш дәверемдә Клара апаны менә шулай якыннан күреп, аның шигырьләренә җырлар иҗат итермен дип бер дә башыма килмәгән иде. Күптән түгел Клара апа безгә килгән вакытта үзенең соңгы шигырьләр җыентыгын бүләк итеп калдырган иде. Шул шигырьләр җыентыгыннан мин аның өч шигыренә музыка иҗат иттем. Ә бүген инде мин Клара апага зур бүләк итеп, аның юбилее белән тәбрикләп, өр-яңа Кызара инде миләшләр дигән җырны алып килдем. Клара апа, сезгә иҗади тормышыгызда зурдан-зур бәхетләр, зурдан-зур уңышлар телим. Чөнки сез безнең әдәбиятебезнең чын йөзе. Мин сезнең шигырьләрегезне укып сокланам, сезнең шигырьләрегезгә мин гашыйк. Рәхмәт сезгә. Клара апаның соңгы шигырьләр җыентыгыннан Кызара инде миләшләр. Кызара инде миләшләр, ни көтә тиле күңел. Әйтерсең лә гел яшьләр, әйтерсең илле түгел. Әйтерсең әле күземдә күрә гел көннең алын. Әйтерсең әле синең дә артымнан йөргән чагың. Әйтерсең әле күземдә күрә гел көннең алын. Әйтерсең әле синең дә артымнан йөргән чагың. Әйтерсең әле телләрең гел матур сүзләр сибә. Үзгәрдең юкса үзгәрдең, үзгәрдең көзләр килә. Сүзгә дә саран димәсләр, сайламый телең генә. Кызара инде миләшләр, көз дими күңел генә. Сүзгә дә саран димәсләр, сайламый телең генә. Кызара инде миләшләр, көз дими күңел генә. Кызара инде миләшләр, кызара инде миләшләр. Иптәшләр. Хөрмәтле Клара Гарифовна, сезнең күңел дөньяга, кешеләргә яктылык, яхшылык белән тулган. Һәм шул яхшылыкны сез шигырьләрдән чәчәк бәйләмнәре ясап, кешеләргә бүләк итәсез. Сезнең гомерегез дә, хезмәтегез дә безгә, татар хатын-кызларына зур үрнәк. Рәхмәт сезгә шундый була алганыгыз өчен. Сезгә, сезне туган көнегез белән котлыйбыз һәм киләчәктә дә матур, сәламәт, бәхетле көннәр, озын гомер телибез. Уртак җырлар булсын. Миләшләр дә һаман ут сымандыр. Кучкылланып яна күзләрдә. Татлы җимешләрне кем җыйгандыр, әчеләре калган безләргә. Әчедән дә бал тәмнәре сизеп, узган гомер шуңа өйрәткән, әчеләрен иләкләрдән сөзеп, татлы каклар коям миләштән. Рәхмәт, туганым, рәхмәт. Алар бик кайнар котлаган арада мин сүземне әйтә торыйм әле, иптәшләр. Залда бик күп авыллардан килүчеләр, колхоз, совхозлардан килүче вәкилләр бар. Хәзер безне туендыручы ит, сөт, май, икмәк ашатучыларга сүзне бирәбез. Барысын да сәхнәгә чакырабыз. Анда Зөфәр Газизович Кәләйдән бер бозау кыстырып килгән бугай. Мин аларны тикшерә алышмыйм. Хөрмәтле Клара Гарифовна, без бүген Сезне шундый кичәгә чакыру өчен бик зур рәхмәтебезне белдерәбез. Сезгә районның иң зур хуҗалыкларыннан берсе булган Токарик исемендәге совхоз коллективы исеменнән зур котлау сүзләре әйтәбез. Сезгә Себер тазалыгы, Кавказда яши торганнарның озын гомере һәм әле пенсиягә чыккачтын да яңадан-яңа зур иҗат уңышлары телибез һәм бәхетле семья тормышы. Рөхсәт итегез, минем яраткан укытучым һәм шагыйрәм Энҗе апаның сүзләре белән сезне тагын тәбрик итәргә. Үзе дә шигырь яза ул. Ипекәй, җылы кадере арта салкында, көч сынала көчле каршында. Ипекәйнең чын кадерен менә ак ачка интеккән генә белә. Бер кыерчык икмәк ач үлемнән тотып йолып кала ала кешене, андый көчкә ия була алмый тау-тау яткан алтын көчеле. Ипекәй, кешеләргә гомер бирә. Ипекәй ул кеше гомере. Ипекәй зурлыгында алтын биреп, сатып алып булмый гомерне. Ипекәй барда тәндә көч була, көч булганда эшең эш була. Ипекәйдән дә олы һәм изгерәк башка һич нәрсә юк дөньяда. Җаннар тыныч, күңелләр хуш була, табыннарда ипекәй торганда, олы бәйрәм өчен күчтәнәчкә ипекәй китердек без шуңа да. Бу ипекәйне менә биредә мин белән басып торган тормыш иптәшем үзебезнең кырда үскән һәм үзебезнең тегермәндә тарткан оннан пешереп менә монда бүләк итеп алып килдек. Самавыры кайнаган, заваркасы салынган. И без Клара Гарифовна белән күптән танышлар. Шуның өчен аның белән очрашканыбыз бар, аның чәй яратканын да беләбез. Шуның өчен аңарга бу тәмле җылыкай ипекәй белән шушы самавырда кайнатып, индийский чәй белән, бездә була торган бал белән чәй эчеп, рәхәтләнеп тормыш итүен дә телибез. Билгеле, иптәшләр, бу самоварны Тулыдан бартерный сделкалар кайтырга туры килде. Чәен Индиягә барып җитмәсәк тә, тоже кайбер торгашлардан тоже бартерный сделкаларга туры килде. Ну, билгеле, ипкәй инде үзебезнеке. Ну, бал инде Алла бирсә, август айларында кортларның иң тәмле чәчәкләрдән җыйган балларын, кәрәзле бал бирергә тоже белән сезнең алда. Икмәге кайнар, җәмәгать. Ну, иптәшләр, Клара Булатовна турында без барыбыз да бик яхшы сүзләр, барыгыз яхшы сүзләр әйттегез. Безнең коллектив аны бик ярата, аның шигырьләрен яттан белүчеләр дә күп. Ул ничектер безгә берничә мәртәбә җыендык килергә. Ну, күрәсең инде, укытучы да булгач, вакыты җитмәгәндер инде. Шуның өчен ышанабыз, Клара ханым, сезгә ялга чыккач, безгә иркенләп килеп, Кәләй керәшеннәре турында, безнең коллектив турында үзегезнең иҗатыгызда ямь табарсыз дип. Чөнки, иптәшләр, безнең совхоз, сез, сез, сезгә билгеле булганча, районда гына түгел, республикада, безнең федерациядә иң танылган совхозларның берсе. Без елга 55 мең центнер ит җитештереп сатабыз. Шулай булгач, бездә бар кем турында язарга. Безнең кайбер операторлар елга 1500 центнер ит җитештерәләр. Бу, әгәр дә тапкырласаң, бишкә ни белән 750 мең сумлык ит дигән сүз. Шуның өчен, Клара ханым, бездә килеп ялгышмассыз, безгә утырмага килегез, саклап. Нәфис инде, Нәфис ул безнең авыл малай, ул да безгә килер. Шунда бергә-бергә шигырь язарбыз. Мин дә мурт бит. Яшь чаклар искә төшеп, мурт, мин дә язармын шигырь. Ну, аннары, иптәшләр, бездә бер 5 ел элек Хәсән, ә то есть Туфан Миңнуллин җитәкчелегендә 15ләп язучылар һәм шагыйрьләр, шагыйрәләр булганнар иде безнең менә Кәләй клубында. Бик матур итеп бездә кичә үткәрделәр. Шуннан соң аның дәвамын гостиницада, түгәрәк өстәл янында сәгать берләргә хәтле дәвам иттек. Ну, шунда әйткәннәр иде. Чыннан да бу коллектив турында күп нәрсәләр язырга мөмкин икән дип. 5 ел да үтеп китте, һаман аларның килгәннәре юк. Менә шуның өчен бу турыда мин үземнең генә үпкә сүзем түгел, ну, коллективның да. Ну, безгә билгеле, Энҗе апа Мөкминова еш киләдер иде. Соңгы вакытта әллә ул да картаеп китсәң, әле менә бүген утыра кызлар кебек, ул да нишләптер килми башлады. Ул бит аларның безгә килүе яшьләр, яшьләргә һәм башка эшчәннәргә бит ничектер дәрт, дәрт бирә эштә һәм һәм тормышта. Шуның өчен мин сорар идем, сезнең килеп, безнең язучылар, то есть безнең коллектив турында, ну, үзегезгә иҗат тәме алырга. Иптәшләр, соңгы сүз бит минем әйтәсем килә. Иҗтимагый үзәк турында берничә сүз. Мин үзем, Аллага шөкер, мусульманмын, татармын, иманым бар. Иман бар да, көч бар, ил бар һәм барсы да бар. Имансыз кешедә аңашланып та булмый да юк. Ну, шулай да, иптәшләр, так Травкин идеясына эреп, иманыбыз бар дип, мусульманнарны башка халыкларга карата сугышырга, берсе-берсе белән талашырга теләүче иптәшләрне мин яратмыйм. Алар арасында Бәйрәмова да бар. Ник кирәк ул бер милләт белән икенче милләтне каршы-каршы сугыштырырга? Сугыштырырга кирәк түгел. Безнең үзебезнең совхозда гына 12 милләт кешесе эшли. Алар бергә-бергә тырышып эшләсеннәр, бергә-бергә тормыш итсеннәр. Шуның өчен без көрәшергә тиешбез. И Язучылар союзына мин шуны әйтер идем, алар турында язырга кирәк, шуның турында, только шуның турында уйларга кирәк, ә, ә сугыш еллары турында түгел. Теге Зөфәр агай, гостиницада мин утырмадым, мин ишетмәдем ул сүзне. Безнең авыллардан котлаучылар сүзне дәвам итәләр, рәхим итегез. Иптәшләр, Зөфәр абый әйтмешли, без тоже авыл хуҗалыгыннан килдек, Минибай җиреннән. Зөфәр абыйның хозяйствосы зур Зөфәр абый хозяйство. озын сөйләгәч, сезгә дә озын Без сөйләргә димәгән. Юк инде, монда чыккач әйтәсем әйтим инде. Ачуланмагыз. Без нефтяниклар системасында Минибай совхозы Минибай авылыннан килдек. Без дә шундый уңышларга ирешербез дип уйлыйбыз, Зөфәр абый ирешкән уңышларга. Клара апаның шигырьләрен укып һәм Клара апа шигырьләренә язылган җырларны җырлап, чәчү вакытында, убор уку вакытында безгә дәрт бирер дип уйлыйбыз. Һәм без Минибай исеменнән, совхоз эшчеләре исеменнән һәм авыл исеменнән үзебезнең шигырьне дә, җырны да алып килдек. Клара апа, сезне үзегезнең шушы, ничек дип әйтергә, 18 яшьлек көнегез белән тәбрик итәм һәм Минибай халкы исеменнән сезгә зур сәламәтлек телим. Калганы сездә барысы да бар. Бүгенге шагыйрә, юбиляр, безнең дә ул дустыбыз, Миңнебайлар исеменнән без дә аны котлыйбыз. Җырлары гел туып торсын, илһам гел килеп торсын. Минем шушы кызым кебек яшь булып биеп торсын. Юбилеегез белән тәбрик итәбез. Сезгә озын гомер, сәламәтлек, бәхет, шатлык, мәңге килмәс, мәңге тоекмас, кипмәс. Иҗат чишмәсе, саф хыяллар, аяз күк йөзе теләп, Яңа Кәшер урта мәктәбе коллективы. Бусы инде үзебездән, безнең семьядан. Исән булыйк әле. Зур рәхмәт. Туганнар, Кәшер авылында бик яхшы эшләде сеңел. Молодчина аларга. Шуның өчен бөтен Кәшер авылы ветераннары исеменнән, сезнең исемнән дә яңадан котлыйсы килә сеңелне. Молодчина. Беги достали. Вот желаю. Булды. Энҗе апа, сезгә дә шулай ук, ярыймы? Без Энҗе апа белән бергә үстек бит. Мин аны апаем чөнки ул олырак ие. Әлмәттә укыдык, бит. Иптәшләр, карап-карап торам да, сәхнәгә чыккан бөтен ир-ат Клараны кочаклый торгач, калак сөяксез кала бугай инде. Хөрмәтле Клара Гарифовна, Ярыш колхозы идарәсе, Абдрахман урта мәктәбе коллективы сезне юбилеегыз белән котлыйлар. Сез үзегезнең иҗатыгыз белән күпләрне сокландырасыз. Күпләр иҗатыгыздан илһам, көч, дәрт ала. Хәсрәт килгәндә юатучы, шатлык булганда аны тагын да арттыручы шигырьләрегез өчен сезгә зур рәхмәт. Безнең күңелләрдә һәрвакыт шундый сөйкемле, мөлаем, шат һәм яшь Клара апа булып калыгыз. Сезгә киләчәктә яңа иҗат үрләре, бетмәс-төкәнмәс көч, сәламәтлек, семья бәхете телибез. Бүләгебез. Рәсми өлеше тәмам. Форсаттан файдаланып, ике генә җөмлә әйтергә рөхсәт итегез. Куе кара бөдрә чәчле, шундый мөлаем, ачык йөзле, матур тавышлы Клара апа мин Сарман районында мәктәптә укыган вакытта укучылар белән очрашырга килгән иде. Еллар үткәннән соң, язмыш мине Клара апа белән яңадан очраштырды, якыннан таныштырды. Ләкин еллар шактый булса да, шактый узган булса да, Клара апа шундый ук кара, куе, бөдрә чәчле, шундый ук мөлаем, шундый ук ягымлы булган, булып калган. Сезнең, Клара апа, Сарманда тууыгыз белән горурланам мин. Әлмәттә Безнең янда иҗат итүегез белән, итүегез өчен сөенәм. Киләчәктә дә шушындый ук саф күңелле, якты йөзле, мөлаем булып калсагыз иде. Кадерле иптәшләр, рөхсәт итегез. Менә монда әзрәк безнең язган әйберебез дә бар инде. Хөрмәтле Клара ханым Булатова, сезне Колшәрип авылы хезмәтчәннәре һәм кошчылык фабрикасы дирекциясе исеменнән ихлас күңелдән котлыйбыз. Сезгә яздай дәртле, җәйдәй ямьле, көздәй мул, кышкы кардай ак һәм бәхетле киләчәк, йөзегезгә шатлык, күңелләрегезгә сафлык, гаиләгезгә тынычлык телибез. Безнең авылның табигатен, хезмәт кешеләрен шигырь юлларына чагылдыруыгыз белән без горурланабыз һәм сезгә чиксез рәхмәтебезне белдерәбез. Авылыбызга багышлап яңадан-яңа шигырьләр иҗат итәрсез дип ышанабыз. Иҗатыгызда уңышлар, рухи фидакарьлык телибез. Колшәрип кешеләре. Квартал саен 12 әтәч, 5 тавык. Әй, иптәшләр, җырлап килдек икән, җыр, җыр рәхәт. Яз айларының җылы көннәре, авыл ягының татлы җилләре. Сез һаман шулай хуш исле микән, Дөмәй буеның зәңгәр гөлләре? Сез һаман шулай хуш исле микән, Дөмәй буеның зәңгәр гөлләре? Дөмәй буенда, таулар куенында, ятлар күзеннән ышык урында. Яшертен генә, яшеренеп кенә, син сөйләдең сөю турында. Яшертен генә, яшеренеп кенә, син сөйләдең сөю Күмелмәй үткән яшьлек изләре, күңел түремдә сөю сүзләре. Сез һаман шулай хуш исле микән, Дөмәй буеның зәңгәр гөлләре? Сез һаман шулай хуш исле микән, Дөмәй буеның зәңгәр гөлләре? Дөмәй буеның зәңгәр гөлләре. Хөрмәтле Клара, сез безнең авыл елгасына багышлап язган шигырегез буйла шигырегез шигырегездә телгә алынган елга исемене буйла елга буйларында үскән чәчәкләрне мин сезгә бүләк итәм. Иптәшләр, безнең авылда Габдрахманда яши торган өлкән шагыйрәбез Энҗе апа авыл хезмәтчәннәре исеменнән сүзне төгәлләп куям ди. Хөрмәтле иптәшләр, минем әйтәсе сүзләремнең бер өлешен инде менә бүген Зөфәр Газизович әйтте. Бу Ипекәй дигән шигырьне Клараның 50 яше тулган көненә, юбилей көненә мин аңарга багышлап алып килгән идем. Бүген ул ана нинди матур ипекәй булып тагын бәйрәм табынына килеп утырды. Клара, рәхмәт. Үлемсез шундый матур шигырь яздырткан өчен рәхмәт сиңа. Клара белән безне язмыш 1957 елны көзендә очраштырды. Шуннан бирле без аның белән иҗатның ташлы кыялы сукмакларыннан янәшә икебез ике сукмактан атлап киләбез. Бергә сөйләшеп, аңлашып. Бүген мин аңарга әйтәсе сүзләремне, сезнең алда әйтәсе сүзләремне шулай ук шигырь юллары белән тәмамлыйм. Олы ялга китү, олы юл алдыннан яши башлау бит ул ашкынып. Тик олысы түгел, кечесе дә бик эләкми шагыйрь халкына. Шигырь бит ул йөрәк тибешеннән, йөрәк каны белән языла. Ә йөрәк соң туктап торамыни? Ялга чыгамыни аз гына? Клара, барыр юлың әле озын булсын. Җирне кат-кат урап кайтырлык. Бәхет телим сиңа, сәламәтлек, нәфисеңә мин дә шулай ук телим сабырлык. Шушы аңа изге теләгем, бәйрәмемдә олы бүләгем. Бүген укытучы, без бит әле укытучылар, укытучы буларак мин аңарга ике бишле куям, 55-е тулган көнендә. Укытучылык эше өчен дә, шагыйрәлек эше өчен дә. Мин аңарга шиңмәс чәчәкләр, шигырьләре төсле шиңмәс чәчәкләр бүләк итәм. Иптәшләр, мин авыл хезмәтчәннәре төгәлли дип әйттем Энҗе апа белән. Ләкин менә яртылаш авыл, яртылаш промышленностьта булган безнең аерым бер совхоз бар. Ул Нефтяник совхозы. Клара ханым анда партия учетында бик озак еллар торды һәм тора, сүзне аларга бирәбез. Менә Клара апабызга иң матур чәчәкләрне без алып килдек. Иптәшләр, безнең сүзләр дә күбәя, җырларыбыз да бар иде. Ну, вакыт, Алып баручы бик вакыт усал. тарырак. Шуңа күрә без дә башкалар кебек мактана алабыз Клара ханым белән. Потому без, чөнки без аның белән берничә еллар буе бергә эшләдек. Кулга кул тотынышып, ул безнең совхозга бик күп ярдәмнәр китерде. Ну, в общем, бергәлек шул иҗат кичәләрендә бергә булып, и укытуда аны, яшьләр аны һаман да сагынып сөйлиләр хәзер ул киткәннән соң. Ну, все-таки ул укыту юлын пока ташлап, иҗат кичәсенә, үзенең иҗат юлларына күчте инде, матур-матур шигырьләр яза менә. Хәзер анда да җиңел түгелдер аңарга. Ну, шушы иҗат юлларында без аңарга бик зур уңышлар телибез. Бәхет, шатлык, иң яхшысы, иң кирәге сау сәламәт тормыш аңарга и бердәм иптәше белән бергәләп, матур иттереп, малайларын үстереп, бергә-бергә матур гына яшәргә язсын. Без алар белән җәй көнендә гел очрашып торабыз, бакчаларыбыз бергә, так что совхоз исеменнән без аны котлыйбыз. Иптәшләр, без тоже бу әйткән сүзләргә кушылабыз. Клара ханымның язган шигырьләре белән без сыкланабыз. Янарга тагын да зур уңышлыклар телибез. Эшендә менә монда без язылган инде, хәзер укып тормыйбыз барысын да, үзегезнең буш вакытыгызда боларны укырсыз. Рәхмәт. И менә шулай ял итәргә безгә. Бик зур рәхмәт. Бергә Кырга чыктым, юлга чыктым, зәңгәр күккә карадым. Кырга чыктым, юлга чыктым, зәңгәр күккә карадым. Зәңгәр күкләргә карадым, тугыз йолдыз санадым. Зәңгәр күкләргә карадым, тугыз йолдыз санадым. Зәңгәр күктә тугыз йолдыз, иң яктысы бер генә. Зәңгәр күктә тугыз йолдыз, иң яктысы бер генә. Тирә-юньдә дусларым күп, иң якыны син генә. Тирә-юньдә дусларым күп, иң якыны син генә. Зәңгәр күкләргә карадым, тугыз йолдыз санадым. Зәңгәр күкләргә карадым, тугыз йолдыз санадым. Зәңгәр күктә синнән якты йолдыз таба алмадым. Зәңгәр күктә синнән якты йолдыз таба алмадым. Күңелемдә дә, күгемдә дә үз йолдызым бер генә. Күңелемдә дә, күгемдә дә үз йолдызым бер генә. Шул йолдызым син икәнне үзең белмисең генә. Шул йолдызым син икәнне үзең белмисең генә. Үзең белмисең генә. Хәзер, иптәшләр, сүзне Әлмәттәге иң тәмле предприятие директорына, кондитер фабрикасы директорына Гыйльменур апага бирәм. Нур бераз әйтеп куйды, кереш сүз сөйләмәгез дип, иптәшләр. Озын сүзнең кыскасы, без Клара белән дүртенче дистә ел беләбез без бер-беребезне. Ну, татар әдәбиятында шигырьләрне сез күп беләсез. Шуңа күрә таң йолдызы булып яктыртып, калган гомерегезгә дә шулай булырга язсын. Менә бу папкада иң беренче Клара, менә монда бу ягында безнең коллективның теләге сезгә. Бу ягында инде рөхсәт ит укырга. Быйм хәләл җефетем бүген эштә ул, аның язган шигыре сезнең тантанага килә алмады. Менә шушы шигырьне генә укып үтәргә рөхсәт итегез. Бик шатланып. 55 яшь әле картлык түгел. Кыенсынма еллар үткәнгә. Сөенеп кенә тор син бу дөньяда 55 ел гомер үткәнгә. 55 яшь картлык түгел әле, пенсиягә вакыт җитсә дә, нигә кирәк тормыш бу дөньяда яшәмәгәч тугыз дистәдә. Хатын-кызлар алар картаймыйлар, еллар бер-бер артлы үтсә дә, үткәндә нә үз-үзенә ядкәр итеп, җыерчыклы битле итсә дә. Картаймыйлар, чөнки алар яшәп тә беләләр үзләрен, сөйкемле елмаю белән яктырталар безгә карап нурлы йөзләрен. Рәхмәт. Чакыруыгыз өчен бик рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Иптәшләр, бәлки мин дөрес эшләргә тиешле кеше булсам, инде күптән сүз биргән булыр идем, ләкин мәгариф работникларының, мәгариф хезмәткәрләренең түзем, сабыр, безнең кебек кешеләргә дә чыдый алганын искә алып, кичәбезнең шушы өлешенә кадәр аларны тыеп тордым. Хәзер шәһәрнең, районның мәгариф бүлекләренә, Мактаба урта мәктәбенә, шулай ук сәүдә техникумына һәм тагын котларга килгән бөтен мәктәпләргә, мәгариф работникларына сүз бирәм. Клара ханым 30 елдан артык мәктәптә эшләгән кеше. Хөрмәтле дуслар, укытучы халкы иң сабыр халыкның берсе инде ул. И соңгы сүзләрне әйтик, баштагы бөтен әйтә сүз матур сүзләрне кешеләр әйтеп бетергәннән соң гына укытучыга значит, сез табырсыз әле сүзләрне дип сүз бирәләр. Хөрмәтле Клара Гарифовна, сезне юбилеегыз белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Тормышыгызның бөтен максатын сез балаларда аклык, сафлык, туган телгә, халкыбызның гаҗәеп бай мәдәниятына мәхәббәт тәрбияләүгә багышладыгыз. Укытучы дигән бөек исем белән горурланырга сез лаек. Олы юбилеегыз уңаеннан сезгә озын гомер, сәламәтлек, ак бәхетләр телибез. Иҗат уңышларыгыз беркайчан да саекмасын. Хөрмәтле дуслар! Әйтик, бу залда утырган кешеләр арасында дагын укытучы һөнәрен, укытучы кәсебен алырдай кешеләр әллә ни күп түгел. Ул үзенә аерым бер профессия. Әйтик, укытучылар арасында да чын укытучыларны тәрбияләрдәй укытучы булырлык, укытучы методисты исемен алырлык кешеләр дә күп түгел. Әйтик, чын укытучыларны тәрбияләүче укытучы буларак шагыйрь булган кешеләр инде Татарстанда бердән бер генә кеше. Рөхсәт итегез, Әлмәт укытучылары исеменнән хөрмәтле Клара ханымны аның зур юбилее белән тәбрикләргә. Рәхмәт сезгә бик зур. Рәхмәт. Рәхмәт. Ялга чыгып китү түгел. Премияне китапта китап өчен ачып бирәбез. Клара Гарифовна в нашу школу пришла в 1983 году. Все ребята ее очень полюбили, потому что все таким желанием шли на уроки. А маленькие дети встречали ее всегда у ворот, ждали ее с нетерпением, обнимая как родную, дорогую учительницу. Она у нас впервые в условиях русской школы организовала татарский язык в 10 и 9 классах. Впервые в нашей школе она стала работать с шестилетками, где с удовольствием и очень хорошо усваивали татарский язык. Клара Гарифовна организовала творческий коллектив ребят «Алмаз», кружок «Алмаз», где не 15 ребят туда ходило, а с лишним более 40. Ребята с удовольствием занимались и начали сочинять свои стихи, с которыми выступали они на праздниках города, на юбилеях наших поэтов и других видных деятелей. Спасибо вашему мужу, Нафису, что он сохранил такую прекрасную нашу Клару Гарифовну. Цвести вам, Клара Гарифовна, долгие-долгие годы. И жить вам, Клара Гарифовна, в наших сердцах. Спасибо вам за все. Спасибо вам, дорогая. Скромненький вам подарочек. Большое вам спасибо. Осторожно. Клара Гарифовна, сезгә бүген 55 яшь. Картаймыйсыз, һаман көләсез. Картаерга нигә ашыгырга? Яши белеп, яши беләсез. Сызылып киткән кыйгач кара кашлар, йөзегезгә сезнең нур сибә. Алсу йөзегез белән дәртле йөрәк, яшәргә дип сезгә көч бирә. Нурлар гына түгел, ут чәчеп, хезмәт итә ике кулыгыз. Әйе, безнең әни сабыр, тыйнак диеп, горурлана улыгыз Марс та. 55 яшь ул картлык түгел әле. Алда аны 60 яшь көтә. Картаймыйсың, һаман көләсең дип, тизрәк кил дип, 70 яшь көтә. Көтсен, аның бер эше юк. Ә сез яшәвегезне дәвам итегез. Картайсагыз да һаман ишетмичә, мин яшь әле диеп узып китегез. Һәр вакытта тулып торсын сезнең тормыш кәсәгез, ике тармак гөл шикелле гел рәхәт яшәгез. Альбом өстәле, карточкаларыбыз, эшләребез шушында. Чебурашкаларның сүзләре дә шунда. Әйдә, аннан соң укучыларга бирәм. Мин китапханә исеменнән, үзебезнең Түбән Мактама клуб исеменнән, бөтенебезнең исеменнән Түбән Мактамада 7800 кеше яши, шулар исеменнән үзебезнең яраткан шагыйрәбез Клараны котларга килдем. Ул минем якын дустым. Без 40 елга якын бер тирәдә эшлибез китапханәдә. Ул язучы бездә бик күп мәртәбәләр булды. Моннан алда әйткән Сарманныкы, Токарликово совхозыныкы гына түгел, ул безнеке дә. Без кайтырга чыкканда, коеп-коеп яңгыр ява башлады. Хәсән абый, бераз һава алып керермен дип, барыбер безне озата чыкты. Көрән плащын ирексездән миңа кигезде, бик озын иде ул плащ. Мин аның итәкләрен күтәрә-күтәрә су ерып кайттым, ә Гамил абый белән Хәсән абый минем аяк савытларымнан көлеп бардылар. Хәерле булсын, дидем мин. Бу чәчләргә кайчан да булса энҗе таҗлар кунармы, юкмы, әмма бүгенге яңгырда юыну миңа бик рәхәт булды. Хәсән абый мине, бәләкәй булгангамы, яратып, Тәнәкә дип дәшәргә ярата иде. Ул аның шигырьләрендә дә яңгырады. Син югында чәчләремне җил сыйпый да җил тарый. Бу йөрәктә бел, тәнәкәй, бер кер дә юк, билләһи. Якын да син миңа, ерак та, сөеклем. Тәнәкәм, тәнәкәм, ак чәчәк шикеллем. Бусы китапханә исеменнән булды. Кадерле шагыйрәбез Клара Гарифовна, халык депутатларының Түбән Мактама поселок Советы башкарма комитеты сезне зур юбилеегыз 55 яшь тулу көне белән тәбрик итә. Сезгә сәламәтлек, иҗади уңышлар тели. Поселок Советы председателе һәм замнары. Әлмәтем, Клара Булатова сүзләре. Синдә башы, минем җырлы юлның, Килгән идем сиңа яшь көйләй. Яшь көенчә гашыйк булдым сиңа, Вакытлыча түгел, бөтенләй. Яшь көенчә синдә йортлар салдым, Ялтыр юллар җәйдем асфальттан. Булгалады, киткәләп тә йөрдем, Кире кайттым киткән тарафтан. Яшь көенчә синдә ярлар сөйдем, Яратканнар булды мине дә. Таңнарында шыткан яшьлек гөлем, чәч. Таңнарында шыткан яшьлек гөрем, Чәчәкләрен ачты биредә. Син дә, кердем шигырь дөньясына, Шигърияттәй яшим, яшь көйләй. И Әлмәтем, мин бит гашыйк сиңа, Вакытлыча түгел, бөтенләй. Бүген чәчәкләр алып килдек. Без әйтәсе сүзне алар аңлыйлар. Олы бәйрәмегез белән тәбриклибез бүген сезне, укытучы апабыз. Рәхмәт. Рәхмәт. Рәхмәт, балалар. Рәхмәт. Рәхмәт. Җәмәгать, рус мәктәбендә укучы балаларыбызның туган телдә шундый шигырьләр, җырлар белән чыгыш ясавы мине икеләтә, җиделәтә, тугызлата сөендерә. Бу балалар белән туган җирне яшәртеп була, бу балалар белән туган телне яшәтеп була. Хөрмәтле Клара ханым, значит, монда чыккач, тагын бер бик зур гына, значит, үтенечне үтим. Безнең Әлмәт шәһәрендә, Әлмәт районында мәктәпләрнең саны, значит, 80-гә якын. Так, район мәктәпләренең Сезне хөрмәтләү йөзеннән язылган, значит, 55 яшегез тулы хөрмәтеннән бу Әлмәт район мәгариф бүлеге коллективы сезне юбилеегыз белән чын күңелдән котлый. Тормышыгызда мәктәп һәм шигърият бергә үрелеп барды. Сез турылыклы, шәфкатьле, талантлы һәм зирәк акыллы булуыгыз белән безнең күңелләрдә ихтирам яуладыгыз. Без сезне туган як җырчысы дип атар идек. Чыннан да, сезнең тормыш юлы нинди озын, катлаулы, иҗат һәм хезмәт белән үрелеп узган. Сезгә бетмәс-төкәнмәс илһам чишмәсе, көч, сүнмәс дәрт, сәламәтлек телибез. Әлмәт район мәгарифе бүлеге мөдире Гамиров бөтен Әлмәт районы укытучылары исеменнән сезне шундый тәбрикли. Менә, җәмәгать, минем укытучыларга сүз бирми торуымның сәбәбен аңладыгызмы инде? Әйдәгез, иптәшләр, рәхим итегез. Иптәшләр, менә Әлмәт районында пионерлар йортында, значит, төзеделәр Яшь якшәмбе мәктәбе. Аның, значит, якшәмбе мәктәбенең укучылары исеменнән, аның әти-әниләре, әби-бабалары исеменнән Клара Гарифовна, значит, ныклап чын күңелдән котлыйбыз. Аңа озын гомер, тормышта сәламәтлек, эшендә зур уңышлар телибез. Семья, семья, значит, гаилә бәхете теләп. Рәхмәт сезгә. Хөрмәтле Клара ханым, сез зур образлар тудырдыгыз. Сезнең образлар безнең арада яши. Алар сабыр күңелле әтиләр, әниләр, зур хыяллы яшьләр, кызлар. Безнең укучылар сезнең шигырьләрне яратып укыйлар, җырларыгызны җырлыйлар. Сез бөтен проблеманы күтәрәсез. Яшьләр тормышында, авыл тормышында, хәзерге авыр замандагы халыкта булган иң иң нечкә хисләрне дә үзегезнең шигырьләр аша әйтеп бирәсез. Сезнең олы бүген юбилеегыз. Рөхсәт итегез сезне Сәүдә техникумы коллективы исеменнән, укучыларыбыз исеменнән тәбрик итәргә, озын гомер сезгә теләргә, иҗат юлыгызда зур-зур яңа уңышларга ирешергә. Безнең кичәләргә тагын килдерсез әле сез. Сезнең кичәләрнең бездә булганы бар. Зинһар, эчен укымагыз. Эчен укымыйм инде. Барыбер бер-ике генә җөмлә булса да әйтеп китәм. Бу бусын бит официально укырга куштылар. Бусы почетная грамота. Альметьевский совет ветеранов войны и труда награждает Булатову Клару Гарифовну и за долголетнюю плодотворную работу в системе народного образования и писательскую деятельность в связи с 50-летием со дня рождения, председатель Совета ветеранов Ахметзянов и секретарь Чернышова Лидия Владимировна. Просто официально. Без сезне, конечно, бик шатланып үзебезнең сафларыбызга кабул итәбез. Безнең инде сүнеп сүнеп бара торган йөрәкләргә бераз яшәү дәрте кертерсез дип бик өметләнәбез. Шулай да миңа алып баручы инде укымассыз, әйтмәссез, сөйләмәссез диде. Ләкин шулай да бер-ике җөмлә булса да әйтәсем килә. Саталар бит мине, саталар. Чөнки минем миннән дә ныграк хакы булырга, сөйләргә ничек инде менә хакы бар кеше юктыр да дип уйлыйм әле. Чөнки Клара белән иң озак 15 ел бергә эшләгән кеше мин, Әлмәт Кәшер урта мәктәбенең укытучысы. Клара безгә япь-яшь, утта янып тора торган кыз бала булып безнең мәктәпкә килеп керде. Бу 68 ел иде. Килеп тә керде, и бөтен татар әдәбиятына булган, татар теленә булган бөтен бездә дә, укытучылар, укучыларда да булган мөнәсәбәтне үзгәртеп тә куйды. Ул елларны беләсез бит инде, татар әдәбиятына караш башкачарак иде. Хәзер менә үзгәрергә маташа инде, Аллага шөкер. Хәзер ничек үзгәртте ул? Без аңарга беренче педсоветларда ук секретарь итеп сайлап куйдык. Ул протоколны шигырь белән язды. Безнең күзләребез шардай булды. И ул шушы кадәр, хәтта решениеларына кадәр шигырь белән язды. Мин нәрсә белән горурланам? Кыскартырга телим инде мин, конечно. Горурланам нәрсә белән? Укытучы методист буларак та һәм шушы кадәр танылган шагыйрә буларак та безнең коллективта үсәргә җирлек тапты безнең Кларабыз. Без аның белән горурланабыз һәм аңарга ныклы сәламәтлек, бәхет һәм әле бетмәс төкәнмәс иҗат уңышлары телибез, Клара. Кабул итегез тәбрикләүләребезне, укымаска кушып. Беренче мәктәптән Нәсимә апа. Ләкедән тагын бер керәшен. Әз генә соңга калып булса да гафу итегез. Клара безнең мәктәптә укыды. Безнең яшьлек елларыбыз бергә үтте. Минем исемем дә Клара. Әдәбиятка мәхәббәт тәрбияләүдә аның да зур булды. Без бергә укыдык. Мин үзем дә татар теле укытучысы. Әниләребез дә, әтиләребез дә бергә яшәделәр. Аңа озын гомер телим, мәктәп коллективыннан зур сәлам тапшырам. Сәламәт булыгыз. Ой, рәхмәт. Кларага Клара бүләк тапшыра. Хәзер сәхнәгә Лилия Закирҗанованы чакырабыз. Әминә. Иптәшләр, кайберләрегез чыккан чагын сагалап торып, шунда юлын бүлеп тапшырыгыз. Лилия, рәхим итегез. Хөрмәтле Клара апа, үзебезнең Әлмәтебездә шушындый шагыйрә булу белән без чын күңелдән горурланабыз. Сезнең талантыгыз алдында баш иябез. Сезгә бүләк итеп, бүгенге бәйрәмегезгә үзегез иҗат иткән шигырь алып килдем. Рәхәтләнеп тыңлыйм. Татарстан, бәхет җырым син. Ак каеннар яшел яулык япкан, шомыртларым инде биредә. Бер кая да китмим туган яктан, гомерем язы үткән биредә. Таулар инде яшел куенын ачкан, колач җәйгән майга якты яр. Бер кая да китмим туган яктан, мондый ярлар тагын кайда бар? Иңнәренә хәтфә булып яткан уҗымнардан күзем ала алмыйм. Бер кая да китмим туган яктан, яшәү көчен шунда табам мин. Куеныңнан кара алтын чыккан, илгә җырлар биргән урын син. Бер кая да китмим туган яктан, Татарстан, бәхет җырым син. Ак каеннар яшел яулык япкан, шомыртларым инде биредә. Бер кая да китмим туган яктан, бәхет тулы тормыш биредә. Иптәшләр, менә күрәсезме? Әгәр котларга берәү дә килмәсә, кыен булыр иде. Күп килгәч, тагын да кыенрак икән. Чират торучылар әйтә, мине азакка калдырдың, азакка калдырдың ди. Менә хәзер Лениногорск шәһәреннән килгән кунакларыбызга сүз бирергә уйлыйм, ләкин мин аларны яратмаганнан түгел, алар барыбер әле бер стакан чәй эчмичә кайтып китәсе булмаган өчен азакка калдырдым. Рәхим итегез. Лениногорский район мәдәният бүлеге мөдире, үзешчән композитор, бүген без аның берничә җырын тыңладык. Фәйзи Хөснуллин һәм аның белән килгән иптәшләр. Кадерле шагыйрәбез Клара ханым, Лениногорск якларында яшәүче нефтьчеләр, төзүчеләр, игенчеләр исеменнән, әдәбият, сәнгать сөючеләр исеменнән сезне кайнар котлыйм. Рөхсәт итегез безнең делегация тарафыннан да. Сезнең 55 яшь тулу көнегез әле бик матур периодта үтә. Сез әле һаман да көләч, шат, шигырьләрегез кебек. Мин инде адресны укып торасым килми, район советы башкарма комитеты исеменнән андагы җылы сүзләр язылган, аны укырсыз. Ләкин иң соңгысы иттереп сүземнең шунысын әйтәсем килә, сезне иҗат атмосферасы беркайчан да ташламасын, каләмегез үткен һәм йөгерек булсын, әсәрләрегез дулкынландыргыч булсын. Сезгә район советы башкарма комитеты исеменнән уңыш теләп, иҗади уңыш теләп, менә шушы папканы башына тапшырам. Аннары дефицит чоры заманасында менә шушы дефицитный ак эскәтерне, Токарликов совхозы бүләк иткән тульский самавырны, аның өстендәге хинди чәен салып, Токарликовадан килгән бал белән менә шушы эскәтергә салып, әйбәт кенә иттереп, шушы эскәтерне җәйгән вакытта, шушындагы муллык ризыклар булган вакытта безне дә искә төшерегез, без дә сезнең янында кебек булыйк. Иптәшләр, дефицит ул кытлык дигән сүз. Традиция буенча менә безнең делегация членнары залда утыра. Без бөтенебез дә чыкмадык инде. Алар исеменнән дә, үзебезнең сәнгать кешеләре исеменнән дә менә сезгә матур-матур чәчкәләр. Әле безнең бүләкләр күп әле анда. Тагын да бер бүләгебез монысы музыкаль бүләгебез булыр инде. Аны җырчы Фәнис Юсупов башкарыр. Клара Булатова хөрмәтенә бер-ике музыкаль сәлам. Хөрмәтле Клара ханым Булатова, сезнең гүзәл шигырьләрегез минем дустым Фәйзи Хөснуллинга күп кенә җыр иҗат итәргә илһам бирде. Күз ачарга төнен теләмәгән яшь бөреләр иртән барсы да гел кояшка карап, гел кояшка карап, гел Кояшка карап ачылам. Гел кояшка карап, гел кояшка карап, гел кояшка карап ачылам. Эшчәннәре исеменнән сезне түгәрәк яшегез белән чын күңелдән котлыйбыз. Шушы уңайдан сезгә үзе яза торган безнең фирма Алмаз каләмнәре бүләк итәбез. Рәхмәт. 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 Рәхмәт сезгә. Без дә Азыпыен кешеләреннән үрнәк алып, сүзне кыскартырга булдык. Менә без җырчы белән бергә килдек. Хөрмәтле Клара Гарифовна, сезне безнең зур хезмәт коллективы исеменнән олы, гаять катлаулы электрон приборлар ясый торган инженерлар, эшчеләр, аның җитәкчесе сезнең якташыгыз Рафис Фатыйхович Вәлиев исеменнән сезнең юбилеегыз белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Сезгә менә безнең коллективта иҗат бәйрәмнәре, шигъри бәйрәмнәр, музыка бәйрәмнәр бик күп уза. Сезнең сүзләрегез, сезнең шигырьләрегез анда яңгырап тора. Безнең теләк шул, озак яшәгез, иҗат чишмәгез саенмасын. Киләчәктә дә безнең коллективны яңа-яңа җырлар, яңа-яңа шигырьләр белән бүләк итәрсез дип ышанабыз. Менә сезгә безнең бүләкләр. Иң зур бүләгебезне Мәрьям бүләк итәр инде. Сәхнәдә Мәрьям һәм Әбелгата Гарифуллиннар. Клара Булатова хөрмәтенә без ике җыр башкарабыз. Беренчесе июль хатирәсе. Клара Булатова сүзләренә. Исеңдәме икән күрше авылга, Питрау кайтуына барганда, Ромашкалар җыеп йөргән идем, Ял итәргә туктап аланда. Ромашкалар җыеп йөргән идем, Ял итәргә туктап аланда. Яратамы юкмы дигән булып, Өзми генә таҗын санадың. Мәхәббәтең бәхет бирсен диеп, Чәчләремә чәчәк кададың. Чын ихластан үткән идең дә бит, Чын күңелдән юрап юатып, Тик ул кичне минем Валентинам Бүтән кызны китте озатып. Минем өчен җирнең яме китте, Көннең төсе шундук үзгәрде. Болын яме керәш ромашканың Сулган кебек булды йөзләре. Ачылып кына килгән гел күңелгә, Бу беренче яра иде шул. Менә тагын июнь ае кергән, Булыр печәннәр өлгергән. Улым белән гөлләр җыеп киләм, Яшьлек эзем калган шул җирдән. Ромашкалар калган болын тулы, Бәхет бирә һәр. Әллә нидә бер генә. КПССның шәһәр комитетыннан Гүзәлия Харисова һәм Саҗидә апа кая? Иҗат ялкынында янучы хөрмәтле дустыбыз! Олы юбилеегыз сезне 55 яшь тулу көне белән котлап, ямьле Ык буйлары, районыбызның яшь шәһәре Азнакай якларыннан кайнар сәламнәр юллыйбыз. Гомер агышын беркем дә туктата алмый. Менә сезгә дә 55 яшь тулганын сизми дә калдык. Чирек гасыр инде сез Азнакай халкы, Маяк газетасы редакциясе, Гөлестан әдәби берләшмәсе белән элемтәләрегезне өзмисез. Азнакай кешеләре шигырьләрегезне яратып укыйлар, хөрмәт итәләр. Сез инде күптән безнең кадерле якташыбызга, киңәшчебезгә әйләндегез. Иҗат өлкәсендәге уңышларыгыз безнең дә уңышлар. Сез шатланганда без дә шатланабыз. Моңайсагыз, без дә моңаябыз. Сезнең иҗатыгызга чын гашыйк кешеләр яши Азнакайда. Әсәрләрегездә безгә таныш аваз, таныш чалымнар. Кара алтын белән даны еракларга таралган туган төбәгебез, аның хезмәт сөючән халкы, нефтьчеләр, төзүчеләр, игенчеләр, анда тормыш яме, хезмәт тәме, анда туң йөрәкләрне дә эретерлек хис, мәхәббәт, илһам чишмәсе. Хөрмәтле дустыбыз Клара Гарифовна, олы юбилей көнегездә сезгә иң изге теләкләрне юллыйбыз. Иҗат ялкыныгыз кайнар, каләмегез үткен булсын. Сәламәтлек, күңел күтәренкелеге, бәхет юлдаш булсын үзегезгә. Азнакай якларына гел килеп торыгыз. Азнакай халык депутатларының шәһәр һәм район советлары президиумы, КПСС шәһәр комитеты, Маяк газетасы редакциясе һәм Гөлстан әдәби берләшмәсе. Һәм безнең Сәламәт булыгыз, килүегез. Иптәшләр, кичәбезне тәмамлар алдыннан бер генә сүз әйтәм. Берничә еллар элек Әлмәт язучылар оешмасының бюро карары белән андагы әдәби Җәлил чаткылары әдәби берләшмәсенә шеф-консультант итеп Клара ханым билгеләнгән иде. Ул анда бик нәтиҗәле эшләде. Һәм менә алар Җәлил чаткылары исеменнән, Җәлил нефть исеменнән бүгенге юбилярны котларга килгәннәр. Сүз сезгә, Җәлилләр. Шагыйрь Илдус Мәрдәншин. Алар, әлбәттә, кыска тотарга тырышачаклар. Шулай итәрбез. Әйтәсе сүзләрне әйтәләр, шулай да берничә әйтмичә булмый. Клара ханымны халык шагыйрәсе булыр дип әйтте бер төзүче иптәш. Мин әйтәм, бүгенге көндә татар халкының яраткан шагыйрәсе. Сезне Җәлил чаткылары әдәби иҗат берләшмәсенең беренче һәм почетлы әгъзасы буларак ярты гасырдан узып киткән юбилей елыгыз белән котлыйбыз, ныклы сәламәтлек, яңа шат иҗат уңышлары, семья, балалар һәм оныклар шатлыгы, озын гомер телибез. Җәлил чаткылары әдәби иҗат берләшмәсе исеменнән Илдус Мәрданшин, Гафифа Гафарова шагыйрә, Илгиз Фәрхетдинов, Венера Булатова, Мөнәвәрә Кәлимуллина. Бүләгебезне тапшырганчы, бүләккә карата берничә сүз, бусын укып китәм. Йоласына күрә әдәп, самавырдан акмый мәй, борынгыдан калган гадәт, ачык чырай, такта чәй. Көзен, кышын, яз һәм җәй. Иң тәмле чәй самавырдан, пешерә белсәң әгәр, шифасы агар тамырдан, һәрдаим артыр жегәр, сырхаулар кире чигәр. Яшәрсез, яшәрәсең килә икән, гел самавырдан чәй эч, чәй эчкәннең йөрәк бүтән, батырныкы, чәйдә көч, җык самавырны, чәй эч. Җәлилдән килгән самавыр, менеп Әлмәт түренә, җырласа Сарман көенә, нур өстәр йөрүеңә, таш үсмәс бөереңә. Самавырлап, гел-гел парлап, чәй эчеп яшәрегез, 100 яшьне тутырганда да төшмәсен тешләрегез, бетмәсен көчләрегез. Сезгә бүләк шул самавыр, җәйнең төсе мәтрүшкә, хуш ис катыш грузин чәе, хозурлатсын табын җаен, кунак килеп керешкә. Менә бусы мәтрүшкәсе, хуш исле, бусы чәе. Сабыйның сүзе бетмәс аның, мин дә үземнең, безнең шеф буларак, мин аның шәкерте булам бит инде, ул безгә шеф лык итә торган иде. Өчле-тугызлы шигырьләребезне дә зур итеп кабул итә торгач, мин дә шигырь яза торганга әйләнеп киттем бит. Ничәнче кат бер үк төшне күрәм, сәбәпләрен белми баш ватам. Классымда, имеш, дәрес бирәм, Такташ шигырьләрен аңлатам. Клара Булатова. Укытучының төшләрендә мәктәп, завуч, дәфтәр, шаян балалар. Агрономның яшел басулары, тук башаклар урап алалар. Минем төштә измә тулы савыт, буш стена кызыл кирпечле, Җәлил нефть төзи торган йортлар, этажы да бары тик өчле. Кулда валик, янда кисточкалар, хезмәт дәрте белән мин янам. Буявы да кибеп өлгермәгән, бүлмәләрне кочып уянам. Тавык төшенә тары керә, диләр. Укытучыга, мәктәп, балалар, мине исә терка, полутерка, кисточкалар урап алалар. Хөрмәтле Клара ханым, сезне өч мең ярым эшче хезмәткәре булган Җәлилнефть нефть һәм газ табу идарәсе коллективы исеменнән, бөек шагыйребез Муса Җәлил исемен йөрткән 12 мең халкы булган шигырь сөючеләр исеменнән сезне бүгенге бәйрәмегез белән чын күңелдән тәбриклибез. Бу адрес папкасында безнең тәбрикләү сүзләре язылган, но ләкин шулай да мин сезгә әйтеп үтим әле, безнең Клара апаның сеңлесе Венера апа Җәлил поселогында китапханәче булып эшли. Шуңа күрә без сезне иҗади кичәләргә күбрәк чакырабыз, сәбәп табып, Нәфистән рөхсәт сорап тормыйча да, тукта әле, сеңлемнең хәлен белеп кайтыйм әле дип килеп китүегезне сорыйбыз. Сезгә бүгенге гомер бәхетле мизгелдә тормышыгызда уңышлар, иҗади уңышлар, шатлык, бәхет, сәламәтлек теләп карабыз. Сезгә истәлек итеп, без үзебезнең кечкенә бүләгебезне, сәгать алып килдек. Ул сәгать утта да янмый, суда да батмый, хәтта космоста туктап та калмый торган сәгать. Йөриме соң ул? Бу сәгатьнең һәрбер секунды саен сезнең шигырьнең һәрбер сүзе тусын, һәрбер минуты саен шигырьнең бер юлы тусын, һәрбер сәгать саен шигырь тусын. Рәхмәт. Хөрмәтле Клара апа, тормышыгызда сезгә зур уңышлар, сәламәтлек, саулык телибез. Җырлы таңнар гына юлдаш булсын, бәйрәм булсын һәрбер көнегез. Насыйп булсын юлның иң озыны, 100 яшәгез ямьле юл үтеп, дөньядагы һәрбер матурлыктан өлеш чыксын сезгә мул итеп. Рәхмәт, туганнар. Рәхмәт, кадерле якташларым, каләмдәшләрем, замандашларым, җырдашларым, чордашларым, иҗатымда юлдашларым. Туганнар, чалларын буяу белән генә яшергән, чәче агарага башлаган башымны иеп, мин сезгә тагы бер мәртәбә зур рәхмәтемне белдерәм. Минем кечкенә генә, тыйнак кына булган иҗатымны гаҗәеп зурлап килүегез өчен рәхмәт сезгә. Исән-сау булыйк әле. Энҗе апа дөрес әйтә, шигърияттә пенсиягә чыгу юк, ялга китү юк. Улларыбыз, кызларыбыз туган телдә шигырьләр укып, җырлар җырлап, җырлар тыңлап яшәсен. Бердәм булыйк, башка бөтен милләт халыклары белән дус булыйк, нык булыйк, тырыш булыйк. Тырыш булсак, барсы да булыр. Илебез яшәр, халкыбыз яшәр, иҗатыбыз яшәр, яңа шигырьләр, җырлар туар. Тагын бер мәртәбә зур рәхмәт сезгә. Сау булыгыз, Сәламәт булыгыз, киләсе очрашуларыбызда якты бәйрәмнәр булып узсын. Рәхмәт, сау булыгыз. Барыбыз исеменнән дә һәм барыбыз да аны бүләк итеп кабул итеп алыйк, тагын бер кат чалыйк. Әйдәгез, ашыгызлар. Җәмәгать хәзинәдә бары уртак булып, бары тик уртак итеп барыбыз да иманлы булыйк, табыннарыбыз башлы булсын. Рәхим итеп кунак булыгыз. Иптәшләр, егетләр бик кызарга ашарга өйрәнде. Бездә хәзер тамада файдага кирәк булыр. Монда хәзер тамаданы конструктивный тәртиптә сайлыйбыз. Җәмәгать, бер-беребезне тыңласак, без хәзер матур әйттереп әзрәк инде бөтеребезгә чәкештереп чыга алмабыз. Алдыбызда булган нигъмәттән әз генә тотып алып, әз генә ашап алыйк без. Матур сүзләр сөйләшербез, җырлашырбыз. Моның өчен сезгә нибары 10 минут вакыт бирелә. Ашап белән булышмагыз. Авызны иләк хәтле җырып торма. Советлар Союзы белән бер Горбачев идарә итә алмаган төсле, мин үземә Ельцин кебек менә Әхәт Ахмеровичны үземә көндәш итеп алмакчы булам. Менә, пожалуйста, строитель кеше җибәрмәс әле мәҗлесне. А? Ничего подобного. Егетләр, сиздегезме? Мишәр мишәрне сайлый. Гафу итә, безнең арабызда сәхнәдә сүзен әйтә алмаган, шул өчен бик талантлы каләмдәшебез, матур гына повестьлар авторы менә Әхтәм бар. Ул бик смелый кеше, әле бер башка кешеләр сөйләп булса да, бу шагыйрьләр язучылар смелый да бар, аннары менә Әхтәм дә, пожалуйста. Ашый-ашый тыңлыйк бер-беребезне. Ашауга бүленмичәкләр. Алмагачлар чәчәк ата майның кичләрендә, чәчәктәге алмагачлар китсен шул март кичләрендә. Ямьле язның соңгы пары җылы тоела сыман, бәйрәм өстәлеңә чәчәк булып куела сыман. Гомернең март бураныдай сузылган чагы була, ап-ак кары шагыйрәнең чәчләренә дә куна. Узган җәй моң кирәген уч төбеңдә сакладың, шөкер инде, уза кебек яшь китмәгән чакларың. Ирлеген ирдәй күтәреп, артыгын кирәгеннән, һәр борчуны уздырасың тынгысыз йөрәгеңнән. Дөнья мәшәкате артыгын чакма әле, гомереңне сине сөйгән халкыңа сакла әле. Тормышка син шат кара да, шаярт әле, көл әле, уен-көлке гомерләрнең озайтканын бел әле. Песи кебек йомшак үзең, әйтәм яхшы нияттән, теләгенә каршы килсәң, тырнагына эләкмә. Көчле шәхес, бәхәсләрдә син еш вакыт аласың, таза-таза ирләрне дә әйләндереп саласың. Башбак атлап, һәр көн чык син, зур сәхнә түрләренә, җыр сөйгән халкыңны күтәреп иҗатның үрләренә. Шәп шигырь язу сереңне безгә дә өйрәт әле. Үзең дә яттан оттырып безләргә сөйләт әле. Һәр җыр бәйрәмеңә чәчәк, бүләк итсен нәфисең, җыр бәйрәме булып ямьле үтсен һәр көн. Ышанабыз атказанган халык шагыйрәсенә, Ватаныбыз зур бәяләп бер орден бирәсенә. Ямьле Әлмәт каласының һәрбер таш сыфатына исемеңне кушып була Клара Булатова. 55 ел илгә лаек, яшәдең син ямь табып, иҗатыңнан бәхет алып 100 яшә әле тагын. Рәхмәт, менә беләсезме, мин аңа ни өчен сүз бирмәдем? Тегенче чакта. Иптәшләр, сиздегезме безнең гвардия кемнәр бар? Сез әле мондый чыгыш ясаучылар күп булыр, арамызда гына булып, ашамыйча ач кайткан булмасын. Аек чакта миңа сүз бир әле. Башкорт шагыйрьләренең берсендә шундый юллар бар иде бугай. Кешеләргә акыл салып яшим, акылларга мохтаҗ үзем бар. Акылларга мохтаҗ кулбашыма, аек чакта әйтер сүзем бар. Гөлләрнең алсу чәчәге, көннәрнең бәйрәме бар. Бәйрәмнең табын дигәне чәйләре мәйләре бар. Шундый бәйрәм табынында салмый ярыймыни, акыллы кеше шул эшне гөнаһка саныймыни. Аз да түгел, күп тә түгел, бусы барындык әле. Безнең Сарман көйләренә җырлап алындык әле. Агыннан сарыларыннан бер авыз итик әле, арыслан тота алырдай хәлләргә җитик әле. Март аеның уртасында салмаска ярыймыни, акыллы халык шул эшне гөнаһка саныймыни. Монда мин шуны әйтмәкче идем сезгә, җәмәгать. Безнең авылның бик саран кешесе бар. Бу кеше дә бура сатып алырга Мария ягына чыгып китә. 11 кеше астан ияреп китәләр болар бура карарга. Теге авылга керәләр, бу авылга керәләр. Наконец бер җирдә бура сатып алалар. Керәләр бура сатып алырга, сөйләшәләр аларга. Шунда барып, мондый кеше бер ярым бара дип, теге абзый читүшке чыгарып куя өстәлгә. Шулай итеп, болар 12 кеше бер читүшкене яхшылап салалар. 12 кеше бүлеп, хәзер инде башкалар китеп утыра, тагын чыгарыр ди. Бу абзый әйтә, әйдә җегетләр кайта торыйк, кайта-кайта баса әле бу безне ди. Шуның кебек бер рюмка җибәрсәк тә, әле ул безне утыра-утыра баса. Матур сүзләрегезне, матур җырларыгызны Клара ханым әйтмешли, әйтеп калырга тырышыгыз. Аннары үкенеч була ул. Шуңа күрә ачыктык, барыбызның ачусыбыз да килде. Әйдәгез, Каушабрак киттем. Әзрәк каушабрак киттем, гафу итәсез. Бүген сөенечле көндә. Клара ханымның мондый сөенечле көнен уртаклашабыз. Безнең дуслар исеменнән менә бүген мине сүз әйтергә чыгардылар. Бер генә сүз, кеше исеменнән булмагачтын, бөтен дуслар исеменнән булгач, шуңа күрә бик каушап киттем. Бу без Клараны сез язучы буларак белсәк, без аны ир хатын итеп, әни итеп тә беләбез. Без менә 75 елдан бирле уже Клараларның семья дуслары, без генә түгел, менә монда утырган Исламовлар, менә утыра монда тагы бер иптәшләр, Давлетшиннар һәм һәммәсе шулар бөтенесенең исеменнән, Клара ханым, сезгә үзебезнең кечкенә генә күчтәнәчебезне бирәбез. Сезгә сәламәтлек, семья бәхете, иҗадыгызда зур уңышлар алдагы көндә телибез. Һәм бөтенебезне имзалап куелган менә монда. Рәхмәт. Туганнар, Нәдердә үскән бер егет миңа насыйп яр булып. Үтә инде гомерем шуны бер күрергә зар булып. Бүген дә ул тыкрыкның теге башында, мин бу башында. Сак белән сук кебексез. Сак белән сук кебек без. Әтисе, бүгенге көннәрдә бергә булдык әле зинһар. Синсез бәйрәмнең нинди тулылыгы булсын? Менә Менә шуны салсын. Так, туганнар. Менә минем бу бөтен сүз шушында язылган. Шагыйрә белән яшәгәч, мин шигырь язам хәзер. Мәрхәбә, мартның 18-е. Туган көнең синең. Мондый мәлдә ни дисең? Якты булсын, котлы булсын, исәнлекләр китерсен. Бергә ачыйк, кадерлем, олуг бәйрәм капкасын кереп качыйк шатлыкларга, кайгы безне тапмасын, тапмасын, амин. Кем язды? Без туганнар моннан китеп хәзер качабыз. Иптәшләр, менә шуннан соң инде белегез, шагыйрьлек ул спид белән бер. Иренә дә йоккан бит. Иптәшләр, мин үзем дә заманында бер юбилей уздырган идем, кунакларым да күп иде, сыем да күп иде. Бәрібір бер үпкә белән кайттым. Теге горький дигән сүзне әз әйттеләр миңа. Шуңа күрә Клара ханымны бүген рәнҗетми, ара-тирә бер горький дә әйтергә кирәк түгел. Шулай бит? Боларга кирәк Менә шулай. Без монда бүген бик күп. Һәркемгә шулай тиз генә итеп сүз бирмәсәк, иптәшләр булырга мөмкин. Менә Тәзкирә чыгар кыз. Ул бүген Коръән генә бүләк итмәде. Әле барыбыз да аяк астында әйтмешли, матур итеп бер җырлап та бирәсе килә. Әйдә кеше чакырган ярата артист халкы. Бер җыр тыңлыйк әле. Менә Тәзкирә бер җыр. Әй! Күбрәк эләктерә. Соңгы вакытта янгын чыкмаган димме? Хәзер, хәзер, егетләр, каушатмагыз инде, болай да картайган кешене. Йөзләр якты, агыла нурлар, гел кояшка карап барганда, тын су, таллар, иңри моңнар, зәңгәр рәшә зәйгә сарганда, түгелә хисләр, җиткәч кичләр, хәтер тәрәзәләрен ачып, яз шигърияттән арта көчләр, Урсалтау язга ачык, тамчы җыры, гөрләвекләр, Әлмәт урманна урамнарында, фирүзәдәй зәңгәр күге, кимегәндә еллар йөге, тәүге март таңнарында, тып-тып тамчы, сүзләр көтә, гомерләр һаман үтә, әйтеп булмый көткән сүзне, язлар килә дә китә, язлар килә дә килә. Өйгә салынып китәм. Җылылык яндыра дигән өметем бар. Рәхмәт. Туганнар, бер майорның күңел җылысы, бер майорның куен җылысы. Шулай булганда картаймыйча яшәрбез әле. Әтисе, әтисе, үзең читтә булсаң да костюмыңны калдыр әле, җылыңны тоеп утырыйм. Сиңа ул башта җибәрмәс, миңа монда Клара, кайгырма. Тагын берне салсак, без аны подполковник, аннан соң полковник та итеп китәбез бүген. Алай кем җылысын саладыр ул сиңа. Иптәшләр, безнең мәҗлеснең дальний ишек программасында безгә бер 10 минуттан бик тәмле кайнар аш чыгарачаклар. Клара ханым үзе баскан токмач, үзе әрчегән бәрәңге, үзе тураган суган, ите дә үзе чапты. Ну, мәҗлес дәвам итә. Хәзер сүзне безнең шулай ук каләмдәшебез, бик талантлы шагыйрь, Сарман ягыннан, Сарман көйләренең Дамир Гарифуллинга, без яратып җырлаган Сарманның авторы. Монда иптәшләр, нәрсә дип әйтим инде мин? Ул Клараны кем генә мактаса да безнең күңел булып утыра, ләкин бит ул гомергә инде Сарманныкы булып калгач, анысы безгә хуш килә. Хәзер гомергә шулай бит инде. Хәзер без нитәләр икән, телевизор карап утыралар да. Тегендә семья белән семья күршеләре кемнән карап утыралар. Берсе әйтә, "Эй, малай, менә әкият әкият инде" дип әйтә. Нәрсә? Менә убырлы карчык иде инде. Тегеләр болай эшкән иде. Менә бер чибәр барлыкка килде шул убырлы карчык. Ә тормышта ди икән, чибәр генә кеше булып тора-тора карыйсың, син аны өйләнәсең, нитәсең. Шундый чибәр убырлы карчык әйләнә ди икән. Менә мин Клара апаның 17 яшеннән беләм мин аны. Ул һаман да чибәрләнә, ягымлылана, киресенчә бит аның, әйе. Менә әледән әле аңа карасаң, анда шәфкатьлелек арта, бер илаһилык, бер изгелек арта. Менә шуңа күрә бүген әйтәсе сүз инде ул җылы сүзләр күп әйтелде бит. Мин бер-ике анекдот белән генә бөтенебезнең күңелне күреп, бәләкәй генә мәҗлестә анекдот та кирәк дип беләм инде. Ул бит менә безнең Яхшыбайда, менә безнең авыллар бар монда, Габдулла бабай бар иде. Шул Габдулла бабай көтү кугач капка төбендә тора. Бөтен кеше эшкә киткәч, бригадир бер вакытны әйтә икән: "Иптәшләр, давай, көтү киткәч тә эшкә чыгыгыз, көндез кайтып ял итегез, өмәгә дип җәйге кызуда куа инде эшкә, иртүк куа икән. Кичтән әйтеп чыккан. Һәр көтү киткәч, хатын-кызлар кимонодан җиңел генә бөтенесе өмәгә баралар. Габдулла бабай карап тора икән. Хатын-кызлар сез кая барасыз, нишләп йөрисез? Нәрсә бабай? Кая барасыз, нишләп? Тегеләр кычытканга диләр. Шул-шул кычытмаса йөрмәсе егет ди. Безнең бу алай дип килмәгән монда, егет. Котларга килгән. Шул монда котларга килгәч, бер-ике сүз әйтмичә булмый. Ул бит инде тегендә әйттек тә, монда чын үзе иттереп кенә әйтәбез. Ул Коръән Кәримнән аңа бүләк иттеләр егет. Кайбер кеше аракысында тотмаса. Коръән Кәримдә язылган аның кайсы сәхиф, кайсы битен икәнен генә. Менә ак җептән кара җепне аера башлаганчы тотарга ярый дип. Аера башламаса, тотарга ярамый. Без инде кайчан да үз хатыныннан чит хатынны аера башлаганчы дип түгел алай. Алай дип әле. Ну, менә шул өлеше бар аның анда. Шуңа күрә бүген безнең монда ничек утырсак та, Дөрес, Рамазан аенда дөрес була. Ул бит менә әле иртәгә Сарманда да, Җәлилдә дә безнең Нәүрүз бәйрәмнәре үтә. Нәүрүз бәйрәме дә ул бит инде менә элек табигать бүләк иткән генә. Менә бездә Сарманда бер күрше кереп утырган иде. Телевизорны ачсак, Тәлгать хәзрәт телевизордан сөйли. Телевизордан сөйли, оҗмах турында бөтенесен сөйләде. Теге күрше хатыны белән кергәне бер вакыт миннән сорый. Дамир, ул Тәлгать хәзрәт сөйләде. Ул оҗмахка менә хатыннар керә микән ди инде. Мин әйтәм, кит анда хатыннар керсә оҗмах буламыни ул дим. Кызлары булсын инде, егет. Дөньяда инде шулай хәл була. Монда менә бөтенебез дә җыелган. Хәзер Сарманга кайтып китәсе килми. Монда хәзер төн буе утырып та булмый бит инде, егет агай. Шоферлар ашыктыра. Шуңа күрә бу мәҗлескә килгән кешеләрнең минем бөтенесенә рәхмәт. Менә ул анекдот кая барсаң да. Язучылар арасы. Ике язучы сөйләшә икән. Синең эш, слушай, хәлләр ничек? Теге әйтә, менә роман язды. Слушай, язып интекмә, сатып кына алды икән. Болар апага алай дип әйтүче юк аңа. Шигырьне ул менә кая барса да яза бит, димме? Әйтә дә бирә ул шигырьне. Шуңа күрә ул бөтен хикмәт үзендә була. Менә кайчагында самолетта да ул анекдот чыга, юлга чыксаң да, мәктәпкә барсаң да, менә безгә самолет бездә Бөгелмәдән очканда да оча инде Сарманнан. Нижнекамскидан берәү шалтыраткан да, Бигештән бит аңа самолет буламы, киләме? Килә дигәч, килеп җиткән дә, очып та киткән. Тәрәзә кырына утырган, кырына бер хатын утырган. Болар баралар, бер 10 минут очып киткәч самолет, теге ир-ат төртә икән, теге, ниме, аист күрсәтимме ди икән. Теге хатын нәрсә? Аист күрсәт. Теге хәл читкә борылып утырган инде. Шуннан читкә борылып, тагын бер караган да бу китеп аист күрсәт. Теге әйтә икән, менә сәдәфеңне генә ычкындырып кара, чыраеңа алыр. Шуны күрсәтмәкче була, аист дигәч, теге хатын гел аңламаган. Бигеш өстеннән очып барган, теге ни өстеннән инде. Әйе, шуннан очып баргач инде теге, ул аны аист дип өйрәнгән бит инде, әйе, монда Сарманда кем белә аист дип. Шуннан гына чыккан мәләк ул. Әллә каян чыкмаган. Менә бит әле Клара апабызның безнең күп гомере Ләкедә үткән, әйе бит. Ләкегә барсаң, андагы халык менә шундый шат, шундый ачык. Алар менә кырында басып торганда тау җимерәләр, эшлиләр шундый әйбәт. Анда үзләренең көйләре, үзләренең җырларын ишетеп, үзләренең анекдотлары да бар. Менә берсе шундый анекдот. Дмитрий белән Иван армиягә китәләр икән. Армиягә киткәндә инде военкоматка кергәннәр. Дмитрий алдан, Иван арттанрак тора чират. Хәзер Дмитрий язылган, язылган да инде. Шуннан тегеңә әйтәләр, син кем? Менә Дмитрий Асанов дип кемдер инде. Дмитрий дигән исем булмый бит инде. Мин туганнан бирле Дмитрий. Менә мин шуннан берәү әйтә, Дмитрий булгач, Дмитрий ул ди икән. Менә Дмитрий дип яздырган теге Дмитрий Асанов дип чыккан инде. Менә ни, шуннан бу Иванны чакырып китерә икән. Кил әле, Иван. Нәрсә бар? Син ләкеләрне көлдереп йөрмә монда минем кебек ди икән. Нәрсә бар? Син авылда гына Иван икән, монда диван дип яздырган. Менә без монда барлык та кунаклар бит инде, кем генә булсак та. Шуңа бер-беребезгә үпкә юк. Мин шушындый бер-ике сүз әйтеп, Клара апага инде менә шушы Сарман мәзәкләре белән шат яшәве. Аларның менә нәселендә тамга ни булган? Чагыл, чагыл. Менә дөньяның бөтен мәшәкатьләре, хатын-кызларның күңелендә бөтен әйберләр чагылып, аңа төшкән төсле тоела инде. Менә ул чагыл дигәнгә, ни, аларның тамгалары менә чагыл булган. Шушылай петишка диләр русча. Менә петишка куялар инде, шул петишка була. Чагылы нәрсәдер. Менә аңа бөтен илдәге шундый кайгы хәсрәт дигәндәй, ул бит Себер кызларын да язды инде, Әфганстан Фәридәсен дә язды инде ул, әллә кайсы яңа кәшеп кешеләрен дә, әллә кемнәрне, бөтен хатын-кызларны кайгырта ул. Ну, ир-атны да кайгырткан. Менә Нәфисәне бит, Нәфис диделәр бит инде, бит ире. Ул бит инде Нәфис исеме җисеменә туры килгән һәм шул Нәфис әйтеп тора-тора Клара апаны да нәфис иткән. Бүгенге нәфислек аның шул теге нәфистән тора. Әгәр дә ул нәфис менә ничек дип әйтим инде, пырт була торган булса, тегеләй була торган булса, шартласа да ул бүген менә әбигә калган булыр. Ә без аны бүген менә кайтасы килми дигәч, кем янында каласың дисә, әйтеп булмый инде. Бар шундый хәлләр. Безнең менә аңа да рәхмәтебез, Нәфискә дә рәхмәтебез сарманлылар. Сарманлыларны сылатмаган өчен аңа иң зур рәхмәт. Сарман рюмкасы белән тотабыз. Ак җептән кара җепне. Ансы бер Фәрит, хәзер. Менә санаторийга баргач шушай җыялар да бөтен кешене җыеп сөйләшә башлый. Главный врач санаторий. Шуннан күтәртә. Әйдә, әйдә, иптәшләр, кемнәр хатыннары белән килдек, кул күтәрегез дип. Шуннан кул күтәрүчеләр була инде, кул күтәр. Шуннан төшерегез дип. Шуннан тагы әйтә, кемнәр үз хатыннары белән килде, кул күтәрегез. Без монда инде әйбәт кенә утырабыз, әйбәт кенә кайтырга булсын. Менә минем әйтәсе килгән әйберләр, монда утырган кешеләргә бик зур рәхмәт. Бу менә мин Клара апаны гына олылау дип белмәдем мин, Сарманны олылау дип тә белдем инде. Ул хатын-кызлар күбрәк икән, менә хатын-кызлар аны якын итеп килгәннәр. Ул менә хатын-кызлар кайда да тырышып. Без Венгриягә барган идек. Шунда ике монастырьны күрсәттеләр. Аралары 12 километр. Берсе ир-ат монастыре, берсе хатын-кыз монастыре. Хәзер буларда җитәкчеләре килгәч, теге хатын-кызлар әйтә икән, ир-атлар белән гел күрешмибез инде, гел әллә ничә икән монда. Ну, дөнья шулай инде. Ир-атларга барсалар, хатын-кызларны гел күргәнебез юк, теге болай монастырьда ничек шулай инде дөнья дип. Менә тотар бу дөньяда кавышып йөреп булмый инде хатын-кыз. Ну, җир астыннан кавышсагыз гына дип. Шул сүз җитә калган, хатын-кызлар калый башлаган. Бер заман болар тоташканнар. 3 километрны үлчәсәләр, хатын-кызлар теге 12 километрның 8 километрын калдырганнар. Ир-атлар 4 километр. Бу ир-ат тәмәке тартып торган ди. Аны ничек кылгандыр менә. Шундый хәл. Клара апага менә тартылып килгәнбез икән, әйбәт. Шуның кебек инде монда ир-атлар да, хатын-кызлар да бөтенесе тартылып килгәнбез. Сарманга тартылган дип уйлыйм мин. Менә бик зур рәхмәт барыгызга да килгәннәргә дип әйтәсем килә. Амир, син бит әле кичә генә шулай дип телевизордан бик ялкын сөйләгән идең. Ярада кайтып җиттең син. Клара апа юбилейна. Иптәшләр, Амирдан үзем кайтасыңмы, Сарман?